Так что все претензии к нему. Ну, короче, это серым ехали прям тоже таким. Хәзер масканы күтәреп куясың да беркем дә танымый. Тем более, 52 персонали. В то время последний был, но не знаю, может, Макушка это вот микровид, который Саулык. Шулаймы? Күргәнем юк. Бәйтүнә ханым, ничек кәефләр, хәлләр? Әйбәт. Улар эшлиме? Туктадыңмы? Сәлам әйтегез. Бик җаваплы. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле хезмәттәшләр. Әйдәгез, үзебезнең эшне башлап җибәрик. Мин сезнең һәрберегезне дә сәламлим һәм инде алдан сөйләшү буенча 15 февральдә безнең Милли Шураның ачык киңәйтелгән утырышын башлап җибәрәбез һәм инде әйтәсем килә, безнең Милли Шурада 75 әгъза бар. Шуларның безнең монда утырышта 61 кеше катнаша. Шуңа күрә кворумыбыз бар. Ләкин инде без әле Милли Шура әгъзаларыннан башка үзебезнең җитәкчеләрне активны чакырдык. Һәм инде безнең монда 268 татар иҗтимагый оешма җитәкчеләре дә катнаша. Шуңа күрә инде без зур состав белән һәм һәрберебезне күрүгә бик шатмын. Һәм эшне башлап җибәрәбез. Безнең инде бу ачык утырылыш булгачтан без массакүләм мәгълүмат чаралары буенча аккредитация ясап чакырдык. Шул ук вакытта телевидениедә, интернетта, газетлар буенча да, шуңа күрә алар безнең эшне күрсәтәчәкләр. Шуңа күрә һәм инде без моны үзебез видеога язып алып, Милли Шураның утырышы беткәннән соң үзебезнең Бөтендөнья татар конгрессының сайтына шушы утырышны элеп куербыз. Һәм безнең инде сорауда ул берничә сораулар булса да, информацион ягыннан да, ләкин эш буенча да безнең инде иң мөһиме, без әйткән үзебезнең Милли Шура әгъзалары эченнән сайлап алып эшче төркемнәр ясаган идек. Шулар буенча инде беренче эш башлаулар турында информация дигән идек. Шул ук вакытта әйтәсем килә, без әйтәбез инде бүген 15 февраль көнне бөек шагыйребез, героебыз Муса Җәлилнең 115 еллыгы. Шуңа күрә республика күләмендә, бөтен өлкәләрдә зур-зур бәйрәмнәр бара. Хактан да инде ул Казанда да, Астраханда да, Төркиядә, бүтән илләрдә дә, бөтен җирләрдә дә менә аны зурлап, шулай бөек шәхес буларак искә алып хезмәт кылу, чаралар үткәрү безнең өчен бик мөһим. Һәм әйтәсе килә инде, конгресс ягыннан без 3нче тапкыр Җәлил укулары оештырдык. Хактан да бу аның туган көне алдыннан бик матур үтә торган чара. Җәлилне безнең укучылар татар телендә һәм бүтән тәрҗемә ителгән милләтләр телендә укыйлар. Һәм монда яшь буенча бөтен кеше дә катнаша ала. Һәм инде менә әгәр дә безнең былтыр жюри әгъзалары әйткәннәр, зур горурлык белән 7000-нән артык кеше катнашкан иде дип. Менә безнең пандемия булгачтан без инде күп кенә әйберләрне онлайнга күчергәннән соң, менә быелгы Җәлил укуларында 40 меңнән артык кеше катнашты. Һәм аларның 73-е финалга узып, 18 февраль көнне Сәйдәш мәдәният үзәгендә без зур гала-концерт үткәрәчәкбез. Җиңүчеләргә рәхмәт хатлары биреп, һәм инде икенче елга тагын игълан итәбез. Бу безнең ел саен үтә торган чара. Менә тагын әйтәсем килә, теге онлайн дигәчтән 7 меңнән 40 меңгә хәтле менә күтәрелдек. Теге 6 тапкыр дип әйтергә була. Шуңа күрә менә шундый үзебезнең каршыбызда бурычларны куеп, икенче елга инде бүтән саннарга да күчәргә кирәк. Монда инде иң беренче оештыру үзәгенә теге халкыбыздан сорап, нәрсәләр ягыннан менә кешеләрне җәлеп итеп, саннарын арттырырга мөмкинлек тура торган безнең яктан эшләр эшләргә тиеш. Шуңа күрә өлкәләргә чыгарырга кирәк, интернет эшләүчеләргә карарга кирәк, үзебезнең монда институтларга чыгарырга кирәк. Хактан да инде бу 40 меңнән артык кешенең катнашуы безнең өчен зур горурлык. Икенче караганда мин тагын бер нәрсә сорар идем, менә 40 меңнән артык дигәчтән, монда ничә милләт вәкилләре катнаша? Татарлар, урыслар, үзбәкләр, таджиклар, без монда әле үзебезнең географияне дә күрсәтә алабыз. Мин әйттем бит инде, Җәлил нинди телләргә күчерелгән, шул телләр буенча укырга була дип. Шуңа күрә карап бетергә кирәк, без бәлки күрербез, ул безгә кирәк телләргә дә күчерелми калгандыр үз вакытында бәлки, ә бәлки күчерелгәндер. Менә бу география безгә дә андый мөмкинлекне бирәчәк, шуңа күрә язып алып карыйк. Икенче караганда инде, хөрмәтле җәмәгать, безнең бүген Илһам ага Шакировның туган көне һәм хактан да ул бакыйлыкка күчкәннән соң безнең президентыбыз Рөстәм Нургәрәевич әйткән Илһам ага Шакировның исеме мәңгеләштерү турында. Вакытында ул гомер буе республикага, татар халкына хезмәт итте. Төрле формаларын уйлагыз дип тәкъдимнәр көткәннәр. Без инде Мәдәният министрлыгы ягыннан, аппарат ягыннан, конгресс ягыннан күп кенә эшләр эшләнде. Казан шәһәрендә аның исемендәге урам бар. Туган авылында музей ясалды, кабер ташлары ясалды һәм инде без ел саен үткәреп торган форум буенча инде аңа Илһам абыйның исеме биреп, сандугач итеп, бик матур аңа әзерләнәбез. Һәм инде безнең тәкъдимне Рөстәм Нургалиевич хуплады. Һәм без Илһам Шакиров исемендәге республика премиясенә карар чыгардык. Һәм инде анда 3 номинация буенча инде беренче тапкыр җиңүчеләрне билгеләдек. Һәм бүген кич белән филармония бинасында җиденче яртыда без беренче тапкыр Илһам ага Шакиров исемендәге республика премиясен 3 җиңүчегә тапшырачакбыз. Безнең өчен монда татарлык буларак та, конгресс ягыннан да бик файдалы. Һәм әйтәсем килә, менә 2 номинация буенча алар инде премияләр профессиональ җырчылар, ул Резеда Галимова һәм Филүс Кагировка тапшырачаклар. Ә менә халыкчан җырчы дип әйтәбез инде, ул профессионал булмаган җырчылар арасында була. Анда да шул ук бер рәттә премия булачак. Менә безнең өлкәләрдә Татарстанның атказанган җырчылары бар, атказанган хезмәт эшлекләре бар. Алар күбесе менә һөнәри теге яктан түгел, ә халык җырчылары булынча йөриләр. Шуңа күрә безнең әйтәсебез килә, менә төрле өлкәләрдән, төрле илләрдән шундый җәһвәрләрне табып, без инде 2 елга бер тапкыр Илһам абыйның премиясен бирә алабыз. Һәм бирергә тиеш тә. Тагын бер әйбер бар, менә бүгенге Милли Шура утырышыннан соң мин Данис Иванович тагын нәрсә сорайдым, менә бөтен булган җитәкчеләрдән тагын сорарга кирәк. Без инде үзебезнең Бөтендөнья татар конгрессының утырышларын татарча алып барабыз һәм аның буенча тырышабыз. Ләкин белешергә кирәк, менә бу 268 булган җитәкче, безнең монда утыручылар бөтен нәрсә аңланыла микән? Яки кирәк булса урыс теленә субперевод кирәкме, яки кайракта урыс теленә күчергә кирәкме безнең дәүләт теленә дип белешеп, без инде менә һәрбер монда катнашкан җитәкчегә уңай шартлар тудырырга тиешбез. Шуңа күрә бер караганда безнең чиста татарча сөйләшүче, укучы, язучы, фикер йөртүче җитәкчеләребез күп. Менә кайберләребез әйтәбез инде, аларның гаепләре юк, тормышта шулай килгән, татар телен безнең шушы алып баруларны аңлап бетермиләр. Шуңа күрә әгәр дә кирәк булса, алдан без материалларны җибәрәбез урыс теленә күчерттереп яки бүтән ил теленә. Шуңа күрә карап бетерергә кирәк. Милли Шура утырышы безнең теге сыйфатлы үтсен өчен менә бөтен әйберләрне дә мин аңлыйм инде, без теге аннары тәрҗемә ясап та җибәрә алабыз, ләкин хәзер менә аңлап утыру безнең өчен бик мөһим. Шуңа күрә шундый анализны ясап безгә дә күрсәтегез әле. Менә инде безнең ел башында һәр вакытта да 4нче ел тапкыр без өлкәләргә барып федераль округлар буенча очрашулар үткәрәбез. Без инде булдык Уфада, Чиләбедә, Пермьдә, менә Омскидан кайттык, иртәгә китәбез Оренбургка. Шуңа күрә безнең Марс Рифкатович безнең җитәкченең урынбасары һәм өлкәләр буенча эшләүче җитәкче буларак кыска гына информация бирер өчен сезне сүзгә бирер идем. Мөхтәрәм Милли Шура әгъзалары, хөрмәтле оешма вәкилләре, җитәкчеләре, 2018 елдан башлап, инде Василий Ильич әйтте, һәр елны гыйнвар-февраль айларында илнең федераль округларында Бөтендөнья татар конгрессының җыеннарын үткәрү гамәлгә керде. Узган елның 5 декабрендә үткән Милли Шура утырышында әлеге җыеннарның максаты һәм эчтәлеге турында әйтелгән иде инде. Шуңа күрә аларны кабатлап тормыйм, бары тик егет кызларыбыз ясаган харитадан җыеннар булган төбәкләрне генә атап узам һәм быелгы график белән таныштыруга күчәм. 2018 елда җыеннар узган төбәкләр: Хабаровск, Новосибирск, Чиләбе, Уфа, Ульян, Әстерхан, Мәскәү һәм Санкт-Петербург шәһәрләре. 2019 ел Южно-Сахалинск, Томск, Екатеринбург, Пермь, Уфа, Самара, Йошкар-Ола, Ростов-на-Дону, Иваново, Тосно шәһәрләре. Так. 2020 ел 2020 ел Находка, Улан-Удэ, Прокопьевск, Нижневартовск, Уфа, Ырымбур, Кострома, Краснодар, Калининград шәһәрләре. Инде күргәнегезчә, 2020 елга кадәр җыеннар Тоснаны исәпкә алмаганда, өлкә үзәкләре һәм республика башкаларында узган булса, 2020 елдан башлап татарлар күпләп яшәгән башка шәһәр һәм районнарда да үтә башлады. Инде әйтелгәнчә, быелгы җыеннар өчен түбәндәге төбәкләр билгеләнгән иде. Алар Якутск, Красноярск, Омск, Төмән, Чиләбе, Барда, Уфа, Ырымбур, Әстерхан, Ярославль, Петрозаводск төбәкләре, шәһәрләре. Федераль округлардагы җыеннар кысаларында без һәр барган төбәккә, барырга җыенган төбәккә, төбәкнең җитәкчеләренә, ягъни өлкә, край губернаторларына, республика башлыкларына алдан рөхсәт сорап мөрәҗәгать итәбез. Бүгенге көндә төбәкләрдә, әлбәттә, вәзгыять төрлечә, шуңа да өч төбәктән безнең чараларның вакытын күчерүне сорап җаваплар килде. Алар Карелия Республикасы, Төмән өлкәсе һәм Красноярск шәһәре. Без шуңа да Красноярск крае һәм Иркутск, Иркутск өлкәсендәге оешмаларыбыз җитәкчеләрен Якутскига чакырырга булдык. Төмән, Ханты-Манси автоном округы һәм Ямал-Ненец автоном округындагы татар оешмалары җитәкчеләрен һәм вәкилләрен Чиләбегә чакырдык. Төньяк-Көнбатыш федераль округка килгәндә, бу төбәкләр өчен җыелышны онлайн форматта үткәрергә җыенабыз. Быелгы җыелышлар инде башланып китте. 21-нче, 22 гыйнвар көннәрендә Уфада булды беренче җыеныбыз. Узган елларда без оешмаларыбыз вәкилләрен йөзәр, хәтта менә Екатеринбургта 1200 кешелек залны тутырып җыйган булсак, быел чикләүләргә туры китереп, азрак саннарда, ләкин берничә мәйданчыкта җыярга мәҗбүр булдык. Уфада татар галимнәре белән очрашу, Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы җыелышы һәм татар оешмалары вәкилләре җыелышы аерым-аерым үткәрелде. Милли Шура рәисе һәр төбәктә шул субъектның җитәкчеләре белән очрашып, милләттәшләребезне борчыган мәсьәләләрне аларга җиткерә. Уфада мондый очрашу Башкортстан Республикасы Премьер-министры урынбасары Азат Бадранов белән булды. Урал федераль округына кергән төбәкләрнең татар иҗтимагый оешмалары вәкилләре җыены 28 гыйнвар көнне Чиләбедә узды. Чараларда Курган, Свердловск, Төмән өлкәләреннән, Ханты-Манси һәм Ямал-Ненец автоном округыннан, шулай ук Чиләбе өлкәсенең татар җәмгыятьләре эшләп килгән барлык шәһәр һәм районнарыннан вәкилләр катнашты. Төп җыелыштан тыш, Төмән өлкәсе, Ханты-Манси һәм Ямал-Ненец автоном округлары өчен аерым киңәшмә һәм 29 гыйнварда Троицк шәһәрендә татар җәмәгатьчелеге белән аерым очрашу уздырылды. Рәсми очрашулар Чиләбе өлкәсе губернаторы урынбасары Анатолий Векшин, Чиләбе шәһәре башлыгы Наталья Котова һәм Троицк шәһәре башлыгы Александр Виноградов белән аерым-аерым үткәрелде. Идел буе федераль округына кергән татар иҗтимагый оешмаларының Уфадан соң икенче җыены 31 гыйнвар, 1 февраль көннәрендә Пермь краеның Барда районында узды. Чараларда Пермь краеннан тыш Марий Эл, Удмуртия һәм Башкортстан республикаларыннан, Киров, Түбән Новгород өлкәләреннән вәкилләр катнашты. Төбәкләрдән килгән вәкилләр белән узган җыелыштан соң Барда районы активы белән һәм 1 февральдә Пермь шәһәрендә крайның 21 район һәм шәһәреннән килгән татар оешмалары җитәкчеләре белән очрашулар үткәрелде. Рәсми очрашу Пермь крае губернаторы аппараты җитәкчесе Леонид Политов белән узды. 9-10 февраль көннәрендә Омск өлкәсендә Себер федераль округына кергән төбәкләрдәге татар оешмалары җитәкчеләре һәм вәкилләренең җыены үткәрелде. Ике көн барган чараларда Алтай крае, Кемерово, Новосибирск, Томск өлкәләрендәге һәм Омск өлкәсенең дистәдән артык шәһәр районнарындагы җәмгыятьләрнең вәкилләре катнашты. Округтан җыелган вәкилләр Омск шәһәрендә узган төп очрашудан тыш 10 февраль көнне Большеречье районындагы Үләнкүл авылында Себер татарлары утары этнокомплексын ачу тантанасында катнашты. Үләнкүлдә һәм Большеречье бистәсендә яшәүче халкыбызның милли мәдәни тормышы белән дә танышты. Эш сәфәре барышында Милли шура рәисен Омск өлкәсе губернаторы Александр Бурков кабул итте. Алдагы көннәрдә узачак җыеннарга килгәндә, алар Идел буе федераль округына кергән төбәкләр, Мордовия һәм Чувашия республикалары, Ырымбур, Самара, Сарытау, Пенза, Ульян өлкәләре өчен 17-18 февраль көннәрендә Ырымбур өлкәсендә, Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль округларындагы татар милли-мәдәни җәмгыятьләре җитәкчеләре өчен 25-26 февраль көннәрендә Әстерхан шәһәрендә, Үзәк федераль округын татар җәмгыятьләре өчен 25 февраль көнне Ярославль шәһәрендә, Ерак Көнчыгыш федераль округына, шулай ук Красноярск крае һәм Иркутск өлкәсендәге татар иҗтимагый оешмалары вәкилләре өчен 2-3 март көннәрендә Саха, Якутия республикасында үтәчәк. Шулай ук февраль ае эчендә Мәскәү шәһәрендәге татар милли-мәдәни җәмгыятьләре әгъзалары белән дә аерым очрашу уздыру планлаштырыла. Бу хакта өстәмә хәбәр ителәчәк. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Маз Рифкатович. Безнең хактан да 2018 елда без шундый форматны башладык. Әгәр дә инде бүгенге көндә Рәсәй картасын алып безнең булган өлкәләрне, шәһәрләрне куйсак, бик матур килеп чыга. Менә бу 4 елда без инде хәзер һәрбер өлкәгә барып җитәргә мөмкинлек булды. Быел инде бәләкәй генә үзенчәлек керттек һәм менә быел инде без Чиләбе өлкәсендә, Пермь өлкәсендә һәм Омск өлкәләрендә без инде татар авылларына, татар районына барып җитә башладык. Ул 150-200 километр барып кайтырга туры килә, ләкин аңа да карамастан безнең андый стандарт элек безнең бармы Россия картасын? Кире кайтарып куялыгыз әле шуны. Без инде ул әле Свердлов өлкәләрендә генә шулай йөри торган идек. Ә менә монда инде хактан да барып авылларга, Бурятиядә без барып кайттык, монгол границасына 12 генә километр калган Алмагач проектлары белән. Шуңа күрә хактан да инде шушы өлкәләргә без авылларга хәтле барып йөрибез икән, кайтабыз икән, менә бик матур килеп чыга. Шуңа күрә бу эшне дәвам итәчәкбез. Алдагы бару графиклары безнең бар. Һәм инде хактан да без җитәкчеләр каршында күп кенә татар халкы өчен сорауларны күтәрәбез, үзебез күрәбез, үзебезнең планнарга кертәбез. Һәм хактан да менә бөек җитәкчеләребез бар, шәхесләребез бар. Моннан Казаннан утырып кына теге җитәкләп алу бер хатта рәхәт кебек тә, икенче караганда инде анда баргачтан безнең өчен бик мөһим очрашулар, рухны күтәрү, рәхмәтле булу, күп кенә сорауларга җавап табып инде монда алып кайтып эшлибез. Шуңа күрә бу эш, әйтәсем килә, тагын да дәвам ителәчәк. Менә инде тагын минем ике әйтәсе сүзем бар инде безнең теге докладларга күчкәнче. Безнең Бөтендөнья татар конгрессында Евгений Примаков булды безнең бинада. Ул ике көн белән Татарстанга, Казанга үзенең сәфәре белән килгән иде. Һәм без монда конгресс бинасында үзебезнең чит илләрдә яшәүче милләттәшләр, җитәкчеләр белән кушылып зур очрашу үткәрдек һәм берничә илләрдән безнең җитәкчеләр, Россотрудничество җитәкчеләре белән доклад ясадылар. Һәм хактан да менә шушы федераль агентство Россотрудничествоның җитәкчесе Евгений Примаков безнең эшкә зур бәя бирде һәм үз ягыннан чит илләрдә яшәүче, эшләүче милләттәшләргә Россотрудничествоның җитәкчеләренең һәм аның мөмкинлекләренә таянып, зурлап эшне башларга һәм дәвам итәргә дип шундый бурыч куйды. Шуңа күрә аның өстеннән эшлибез, алып барачакбыз. Шуңа күрә инде менә бүген без Азербайҗан белән кичке сәгать 4-тә беренче инде видеоконференция үткәрәбез. Чөнки безнең анда җитәкче итеп Татарстаннан дәүләт депутаты булган, Думаның депутаты булган Ирек Зиннуров билгеләнде һәм ул күп кенә сорауларны күтәреп, менә шуңа тотынабыз. Шуңа күрә менә бу хактан да чит илләрдә эшләргә безнең җитәкчеләргә тагын да зуррак мөмкинлек бирәчәк. Шуңа күрә аның белән кулланырга кирәк. Тагын бер әйбер, хөрмәтле җитәкчеләр, менә безнең һәр вакытта да әйтәбез инде Татарстан, Башкортстан дип, татар халкы, башкорт халкы дип, безнең Бөтендөнья татар конгрессы, аларның корылтай һәр вакытта да бергә эшләргә тырышабыз. Һәр вакытта да рәхмәтле булып, үзебезгә карап, үрнәк алып алга барабыз. Бу хактан да шулай булырга тиеш тә. Бу безнең төп мөнәсәбәт. Без Рәсәй күләмендә яшибез. Илебез зур, илебез бер. Без татар белән башкортны әйтәбез, ул бер бөркетнең ике канаты дип, кул хактан да шулай. Менә безнең өчен тагын бер зур сәбәп шатланырга. Инде декабрь азагында корылтай башкорт халкының үсеш стратегиясен кабул итте. Шуңа күрә мин тәкъдим итер идем инде, ул стратегия хәзер социаль челтәрләрдә дә бар, документ итеп тә ясалган. Алып карарга кирәк, җәмәгать. Шуңа күрә анда безнең өчен дә күп кенә теге үзебезгә кулланырга мөмкинлекләр бар. Шуңа күрә теге менә алдык та Бөтендөнья татар конгрессының кабул иткән стратегиясен, аларның стратегияләрен чагыштырыр өчен түгел, менә бесен-бесен, ә аннан бәрәкәт табып, файдалы әйберләр табып, үзебезнең дә көндәлек тормышта аларның кабул иткән стратегияләренә рәхмәтле булып, татар халкын берләштереп алга бару буенча карарга кирәк. Шуңа күрә андый тәкъдимнәр булса, без һәр вакытта да әзер. Мин әзер, Данис Ваничме, без җитәкчеләр белән алып барабыз. Менә тагын бер җиткерәсем килә, хөрмәтле җәмәгать, без бит инде Милли Шурада 7 эшчән төркем оештырдык. Татар халкының мәдәнияте һәм рухи мирасы нигезендә без сорадык инде Ркаил Рафаил улы Зайдуллинны җитәкләргә, дини оешмалар эшчәнлеген координацияләү төркеме буенча сорадык инде Рафик Мөхәммәтша улы Мөхәммәтшинны, милли мәгариф һәм фән буенча Дания Фатыйх кызы Загидуллина, массакүләм мәгълүмат чаралары нигезендә Илшат Юнус улы Аминовны һәм инде аналитика һәм мониторингтан Дамир Мәүләви улы Исхаковны, татарлар так Фәрид Яскар улы Уразаев, ул татарлар яшәгән төбәкләрдә эшмәкәрлекне үстерү һәм икътисадый багланышларга булдыру нигезендә дип инде Ленария Радик кызы Мөслимова татар яшьләре белән эшләү дигәндә без иң башында сөйләшкән идек, һәрбер төркемгә чыгыш ясарга мөмкинлек бирәбез дип. Без инде әйтәбез, үзебезнең шушы Милли Шура утырышын 50 минут эчендә без тәмамларга тиешбез. 20 минут бар, әгәр дә 3 минут кына теге эш башлангач та мин аңлыйм инде, күп итеп сөйлисе дә килә. Шуңа күрә безнең монда ике формат. Яки без 7 җитәкчегә дә биреп, мин регламент буенча төп итеп 3 минуттан тукталам, яки без инде теге хәзер бер-ике төркем җитәкчеләренә генә биреп, күбрәк сөйләр өчен икенче утырышта калганнарына да сүз бирергә. Нинди карар кабул итик? Информация ягыннан әгәр дә 3 генә минут сыйлыша алырбызмы? 75 минут ул чагында. Так. Ул чагында ачуланмасагыз, мин Ркаил Рафаэл улын сорар идем. 5 минутка дигәндә, мин монда нәрсә булам? Әгәр дә менә кемнең нык чыгыш киләсе килсә, әйтерсез, ә болай чират буенча барып, әгәр дә җитми икән, ансаларын икенченә күчербез, яме? Мин 5 минут ук сүз алмам да әле. Аны сентябрьгә күчерү, менә бу халык санын алуны бер яктан караганда ул безнең өчен әйбәт тә булды. Чөнки барыбер нәрсәләр эшләнеп бетмәгән. Эшлисе әйберләр бик күп. Анасы, ләкин тагын бер ягы да бар. Бу инде ул компания генә булырга тиеш түгел бит халык исәбен алу. Ул системага салынган булырга тиеш. Ул безнең даими эшебез булырга тиеш. Язучылар, публицистлар, безнең татар публицистлары ул эш белән әлбәттә даими шөгыльләнә. Менә күптән түгел генә әле таяну ноктасы булды. Ике кичәрәттән мин анда катнаштым, сездән Халик иптәш катнашты. Анда без аңлатырга тырыштык инде, ничек анда теге бик сораулар да четерекле бит, аңлап бетереп, гади халык бит аңлап та бетермәскә мөмкин. Мин анда ничегрәк тавыш бирү, ничегрәк теге нәрсәне кую, билгене, шулар турында сөйләдек, ләкин әлбәттә телевидениене кем карый, кем карамый, өлкән буын карый инде. Минем тагын кайбер тәкъдимнәр бар, чөнки әле сентябрьгә кадәр шактый вакыт. Сезнең әлбәттә менә бу, сезнең дип безнең инде ул конгрессның Россия Федерациясе буйлап шулай йөрүегез, төрле төбәкләргә, находкаларга кадәр барып, Көньяк Сахалиннарга кадәр барып, әлбәттә ул әһәмияткә ия, бигрәк тә аларның җитәкче, төбәк җитәкчеләре белән сезнең мөгамәлә кылып, шушы татар мәсьәләләрен күтәреп. Ләкин минемчә параллель мобиль төркемнәр дә төзергә кирәк. Менә берме, икеме язучыдан, бер җырчы, тарихчы, этнолог, әлбәттә бездә этнологлар бик күп түгел, ләкин аларның энергиясен, аларның белемен максималь рәвештә файдаланырга кирәктер дип уйлыйм мин. Менә шушы төркемнәрне, әлбәттә, минем үземнең карашымча, безнең бит инде татар халкы ул күпләп урнашкан Идел-Урал төбәгенә. Мин теге ул төркемнәрне инде Хабаровский фәлән якларына, Якутиягә җибәрү ягында түгел. Ул чыгымлы да. Мин Якутиядә булдым өченче ел, татар җәмәгатьчелеге белән очраштым, анда бер 20 кеше килеп җыелып килгән иде. Алар анда без тагын барсак та, шуннан артык кеше әллә нәрсә булыр дип уйлыйм. Ну, 50-не җыеп булырга мөмкин инде. Шуңа күрә безнең иң зур игътибар менә шушы Идел-Урал төбәгенә бара тиеш. Шуннан соң, минемчә, менә бу татар халкы кем ул, нәрсә ул, аның тарихы, мәдәнияте турында кыскача 10 минутлык фильм төшереп, флешкаларга яздырып, аны кая барган җирдә шуны та таратырга да кирәк. Чөнки бик күп хәзер бит инде укырга да яратмыйлар, ә мине тыңларга әле безнең андый халкыбыз бар, тыңлай ала торган. Аннары бу инде бәлки җанисәп алу алдыннанрак булырга тиештер, бәлки август айларында махсус сан менә шушы төрле төбәкләрне колачлаган Ватаным Татарстанда менә конгрессның үз газетасы бар, Халкым минем. Шул махсус саннарны яшерен ватаны түгел бит инде, безнең татар халкы татар кызганычка күрә күп өлеше, шактый өлеше руслашкан, урыс телендә дә булырга тиештер бу. Бәлки менә бу безнең Республика Татарстан газетасы шундый махсус номер чыгарыр. Аннан соң менә Казан утлары журналының бик шундый тәҗрибәсе бар. Аңа конгресс булышканын да беләм мин. Алар менә Башкортстанга барып, анда очрашулар үткәреп, аннан авторларны, анда яшәгән авторларны әсәрләрен журналда чыгарып, башта инде әлбәттә менә конгресс ярдәме белән түләүсез анда теге бушка журнал тарату һәм ул Ульян өлкәсендә дә шулай булды, Пермь өлкәсендә дә һәм иң гыйбрәтлесе тиражлар артты аларның менә шушы сәфәрләрдән соң. Мин сезгә депутат буларак хат язган идем, Мордовия һәм Киров өлкәләрендә шул ук тәҗрибәне файдаланып, сез ярдәм итегез дип, нишләптер миңа җавап килмәде. Сез бер ай эчендә миңа җавап бирә бит инде закон буенча. Шуннан соң, әйе, Казан утларыннан да менә алар тагын менә ниятлиләр инде, ниятлибез дип әйтергә кирәк. Читтәге, бигрәк тә Башкортстанда яшәгән авторларның анда менә хәзер кесә китабы чыгару сериясе башланды. Менә киләсен өч авторның, Башкортстанда яшәүче авторның әсәрләрен чыгарырга җыенабыз. Һәм анда Ерактагы утлар дигән рубрика тагын. Шулай ук Башкортстанда бигрәк тә безнең бүтән җирләрдә әле инде алай теге язучылар бик күп тә түгел бит инде ул. Удмуртиядә бар бераз. Аларның әсәрләрен анализ ясап, ул шул төбәктә яшәгән язучыларны, мәсәлән, чыгарасың икән, ул вакытта андагы халыкның да игътибары ныграк арта. Алардан килгән, мәсәлән, журнал тарала икән, алардан килгән хатларны чыгару шулай ук шул төбәктә кызыксындыру уята ул нигә карата, шушы басмага карата. Мин уйламыйм, әлбәттә, Татарстанда ниндидер бер проблема килеп чыгар дип, гомумән, Халык санын исәпкә алуны бездә сәясиләштерү бар инде ул. Ул сәяси булырга тиеш түгел, ул гадәти бер бер чара булырга тиеш тә бит. Ләкин бездә нишләптер алай түгел, ул инде патша вакытыннан ук килә, сез хәтерлисез, теге 1897 елны халык санын исәпкә алу башлангач, теге күтәрелешләр булган, фетнәләр, безне чукындырырга саныйлар икән дип. Бездә ниндидер барыбер шик белән карау бар халык арасында инде. Ләкин шул ук якта, тагын бер яктан караганда, безнең менә бу көнчыгыш районнарда менә шәҗәрә бәйрәмнәрен үткәрә башладык бит инде бездә. Чүлмәкчедән күрмәкче дигәндәй, ике тапкыр булды ул. Иң беренчесе менә Чаллыда булды, мин аның икесендә катнаштым. Былтыр була инде, 20 ел ахырында Казанда булды. Чаллыда булганда теге шул төбәктәге районнардан килгәннәр иде инде. Анда бик күп түгел иде, чөнки әле башлангыч кына чоры бит. Аларның барысы да Уфада чыккан китаплар белән үзләренең шәҗәрәләрен ачыклаган. Һәм һәрберсендә язылган иде, менә безнең 19-нчы, 18-нче гасырда башкорт булган бабайлар дип. Менә инде ниһаять Татар Уфимского уезда дигән китап чыкты. Теге беренче, дүртенче ни ревизияләр, ревизияләрнең нәтиҗәләре дөньяга чыкты. Менә минемчә, ул бик зур адым булды безнең тарафтан. Минемчә, ул шактый гына саллы китап бит инде. Аны менә һәр районга багышлап, шуны бүлгәләп чыгарга кирәк дип уйлыйм мин. Мәсәлән, Янаул районы брошюркалар чыгарырга, шуларны бүлгәләп, һәр районга төбәп һәм шунда таратырга шул төстә, шул төбәктә. Әлбәттә, тарату системасы ул кыенлыкларга да дучар булыр, ләкин ул эшләнми торган эш түгел. Без бит барыбыз да Россия Федерациясендә яшибез. Хәлбуки, менә артистлар да инде эпидемияне сылтау итеп Башкортстанга инде татар Татарстан артистларын кертми башлаганнар. Яисә бик сайлап кертәләр. Уфада рөхсәт итәләр, Нефтекамскида рөхсәт итмиләр. Менә шундый кыенлыклар бар. Чыннан да иң безнең менә шушы проблемалы регион ул безнең Башкортстан, һәм бу яшерен батырын түгел, анда турыдан-туры безнең бер бөтенлеккә, идентичностька дип әйтик инде, куркыныч янаган, куркыныч яный һәм андый кешеләр бар. Менә мин БСТны карыйм еш кына, мәсәлән, алар Екатеринбург татарлар, татарлар булган инде элек. Шулар белән анда әлбәттә башкортлар да бар, без инкар итмибез башкорт халкын. Менә берсе сөйләп тора, мин ди әле 17 елында гына белдем, мин башкорт икәнмен. Менә китаплар укый-укый Уфада чыккан. Шуңа күрә безгә менә шушы басманы, басма продукцияне бик игътибар белән һәм ул юнәлештә ныграк эшләргә кирәк. Рәхмәт, әлбәттә, менә шушы яңадан кабатлап әйтәм инде, Татар Уфимского уезды чыгу бик зур алга китеш булды ул бу юнәлештә. Аннан соң шулай ук без бит үрнәк тә алырга тиеш. Социаль челтәрләрдә ул бит инде билгеле, алар менә мәсәлән башкорт нәрсә дип әйтим инде мин, начар сүз әйтәсем килеп, башкорт патриотлары дип әйтәм алайса. Алар анда күренеп тора, алар төркем-төркем ул оештырылган бер компания. Ул бик үтемле, чөнки яшьләрнең дә күбесе хәзер интернетта утыра. Шуңа күрә безгә менә шушы социаль челтәрләрдә үзебезнең шушы татарның татарлыгын исбатлый торган шундый язмалар һәм бәлки шундый төркемнәр дә оештырырга кирәктер. Минем бетте. Рәхмәт бик зур. Яшьләр буенча Ленара Радик кызы ничек безнең татар яшьләре белән эшләү? Ай. Хәерле көннәр. Бөтендөнья татар яшьләре форумы Россия Федерациясе төбәкләрендә һәм чит илләрдә 100дән артык оешманы берләштерә. Бүгенге көндә официаль регистрация Рәсәй буенча 31 яшьләр оешмасы узды. Чит илдән регистрацияле 12 оешма. Яшьләр форумы төрле стратегик сессияләр, дискуссияләр мәйданчыклары, белем алу проектлары һәм уңышлы шәһәр фестивальләре оештырып килә. Заманча тенденцияләргә һәм татар яшьләренең заман таләпләренә туры килүче проблемаларны һәм перспективалы юнәлешләрне юнәлешләре буларак түбәндәгеләрне билгеләп үтәргә кирәк. Татар яшьләре хәрәкәтенең динамик үсешен танып, аның милли гореф-гадәтләрен саклап калуга, Татарстан Республикасында һәм аннан читтә мәдәни күптөрлелекне популярлаштыруга уңай йогынтысын билгеләп үтәргә. Акыл фабрикасы мәгариф гамәли мәктәбен, Татарча диктант бөтендөнья татар теленнән белем тикшерү акциясен уздыру практикасын уңай бәяләп һәм үткәрү географиясен киңәйтергә. Бүгенге көндә Татарча диктант акциясе Россия Федерациясендә 47 төбәгендә һәм 22 илендә уза. Татар телен туган тел буларак өйрәнүнең һичшиксез кирәклеген һәм әһәмиятен билгеләп, Россия Федерациясе Конституциясендә һәм Россия Федерациясе халыклары телләре турындагы законга теркәлгән гражданнарның тел хокукларын тормышка ашыруда дәүләт хакимияте органнары һәм җирле үзидарә органнары белән берлектә көчләрне берләштерүнең кирәклеген билгелибез. Татар мәдәни мирас объектларын, музыка, театр, кино, әдәбият саклап калу буенча онлайн проектларны эшләүне һәм танытуны өстенлекле юнәлешләр итеп чыгарырга. Телне, мәдәниятне, татар халкының тарихын өйрәнү буенча яшьләрдә һәм балаларда кызыксынуны арттыру буенча эшчәнлекне, конкурслар, фондлар, курслар, уку-укыту, Татарстанга сәфәрләр кылу, лагерьлар һәм башкаларны киң җәелдерергә тәкъдим итәбез. Россия Федерациясенең татарлар тупланып яшәгән төбәкләрендә, Татарстанның муниципаль берләмәкләрендә татар яшьләре оешмаларының һәм Бөтендөнья татар яшьләре форумы вәкиллекләренең челтәрләрен киңәйтүдә Бөтендөнья татар конгрессы белән хезмәттәшлек иткән оешмаларны булышлык күрсәтергә чакырабыз. Бөтен Россия халык санын алуга багышланган Россия Федерациясе буенча федераль округларга Казаннан мобиль төркем белән чыгуларны дәвам итәргә. Идел буе һәм Урал федераль округы яшьләре белән Акыл фабрикасы укыту практика мәктәбен форматын очрашуларын дәвам итәргә. Алга таба безне Көньяк, Үзәк, Себер федераль округларында җыеннар планлаштырылган. Глобализация шартларында халыкларның дөньяны баетып торучы мәдәни үзенчәлекләре югала бару куркынычы арта. Шул ук вакытта чикләрне танымаучы заманча мультимедиа технологияләре белән туган телне, мәдәни һәм тарихи мирасны саклау буенча тырышлыкларны берләштерүче яңа мөмкинлекләр барлыкка килә. Без Бөтендөнья татар яшьләре форумы сафларында яңа әгъзалар урын алуын хуплыйбыз һәм Россия Федерациясе субъектларында чит илләрдә яшьләр оешмаларын булдыру практикасын дәвам итәргә кирәк дип саныйбыз. Безнең бүгенге көндә федераль округлар буенча очрашулар бара. Әле менә бүген иртән генә Екатеринбург шәһәреннән кайтып җиттек. Анда ХМАО, Пермь, Төмән, Екатеринбург яшьләре җыелды. Без инде аны Акыл фабрикасы укыту мәктәбе форматында алып барабыз. Үзебез белән менә Ркаил абый әйтеп киткәнчә, безнең һәрвакыттагыча ул тарих буенча лектор һәм җан исәпнең юлларын, менә бу госуслугадан ничек теркәлергә кирәк, без инде ул эшчәнлекне башладык. Алда безнең чыгу Әстерхан өлкәсенә, Көньяк округ, анда инде алар үз төбәкләрен җыер. Һәм Мәскәү планлаштырыла 20 март, һәм инде шулай ук Башкортстанга аерым зур мобиль төркем белән чыгулар. Һәм шулай ук җитәкчеләр мине ишетсә, федераль округлардагы яшьләр җыеннарына игътибарны күбрәк бирүегезне сорар идем. Чөнки менә безнең әлеге очрашуда Урал федераль округы Оренбург якларында көткән идек, хатлар да язып чыктык. Чиләбе шәһәренә дә аерым мөрәҗәгать итәсем килә. Яшьләр килмәде сезнең яклардан. Һәм инде әлеге эшне Әстерхан якларына, Мәскәү, Новосибирск өлкәләренә игътибар белән карарга чакырыр идем. Рәхмәт. Минем теге оештыру комитеты, дип, монда оргуправление белән, бөтен нәрсәләр белән бер үтенечем бар. Булган тәкъдимнәр алар язып алырга тиешләр. Аннары инде үзебезнең көндәлек тормышта андый эшләр эшләнсә күрсәтергә, эшләнми икән, үзебезнең көндәлек тормышка алырга тиешбез. Дания Фатыховна, сезгә сүз бирелде хәзер. Хәерле көн, Васил Гаязович, хөрмәтле коллегалар. Мин кыскача гына тезислар рәвешендә генә мөмкин булса презентация белән. Әлбәттә, фән һәм мәгариф турында күп сөйләргә мөмкин, чөнки Татарстан территориясендәге фән һәм мәгариф учреждениеләре, галимнәр, укытучылар, алар һәрвакыт татар халкын берләштерүне үзләренең төп бурычларыннан берсе дип саныйлар һәм шул юнәлештә шактый гына эшләр башкарыла да. Менә кадрлар әзерләү мәсьәләсеннән башлыйсым килә сүзне. Шушы мәсьәлә белән шөгыльләнеп, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хуплавы һәм ярдәме белән Татарстан Фәннәр академиясендә берничә көн элек кенә, икенчесенә күчерегез әле, берничә көн элек кенә февраль аенда Россия халыклары телләре татар теле һәм Россия халыклары әдәбиятлары татар әдәбиятлары әдәбияты белгечлекләре буенча кандидатлык һәм докторлык диссертацияләрен яклау советы ачылды. Ягъни шушы юнәлешләр буенча без инде ВАК советына Россиянең барлык төбәкләреннән дә диссертацияләр әзерләгән яшь кешеләрне яклауга кабул итә алабыз дигән сүз. Тагын бер олы мәсьәлә булып, әлбәттә, бигрәк тә җанисәп алдыннан милли мәдәни, тарихи, бигрәк тә бәхәсле мәсьәләләргә аңлатмалар бирү, җаваплар җибәрү күрсәтелә ала. Соңгы вакытта мондый мөрәҗәгатьләр аеруча күбәйде, без аны үзебез сизәбез һәм шуны исәпкә алып, 2021 елның 26 январенда Академиядә Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты һәм Казан федераль университеты белән берлектә татар халкының тарихи мәдәни мирасын саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча фәнни эксперт советы оештырылды һәм аның инде беренче утырышы узды да. Ягъни махсус шушы советка мөрәҗәгатьләр булган очракта Фәннәр академиясенә яки башка органнарга түгел, очракта без аларны шулай ук карыйбыз һәм җавап бирәбез. Әлбәттә, соңгы вакытта менә бигрәк тә фән һәм мәгариф өлкәсендә гыйлемнәрне популярлаштыруга зур игътибар бирелүгенә әйтеп китәргә кирәк. Һәм бу мәсьәләдә журналистларга минем бүген аерым игътибар, рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки еш кына проблемалар фән эшләнмәгәннән, фәнни мәгълүматлар булмаганнан түгел, ә бәлки алар җитәрлек дәрәҗәдә халыкка илтеп җиткерелмәгәнлектән туа. Һәм без моны башкорт теленең төньяк-көнбатыш диалекты белән килеп туган хәлдә дә күрдек. Фәнни яктан 60-80 елларда җавап табылып беткән сораулар кинәт кенә менә башкорт политтехнологларының, патриотларының дип әйтикме инде, тарафыннан куела башладылар. Һәм бу безгә фәнни тикшеренүләр белән янәшә популярлаштыруга аерым бер игътибар итәргә кирәклекне дә күрсәтә. Һәм шушыны исәпкә алып, академиядә мондый көнүзәк мәсьәләләргә багышланган шактый гына китаплар басылып чыкты. Күчерик әле. Әйтик, менә алар арасында Хөсәенова Алинаның «Татарские говоры Оренбургской области», Булатова Минираның «Татарские говоры Башкортостана», ареальный аспект хезмәтләрен күрсәтеп китәсем килә минем. Дарья Бәйрәмова Рамазанованың «Формирование татарских говоров Юго-Западной Башкирии» китабын кабат бастырдык. Һәм менә тулы килеш беренче тапкыр Башкортстаннан күренекле фольклорчы галим Риф Мөхәммәтҗановның Башкортстан Акбуе татарларының йола иҗаты басмасы, 3 китаптан торган Башкортстан татарлары фольклорын монда төзүче, кереш мәкаләләр, искәрмәләр авторы Илдус Фазлетдинов икәнен дә әйтергә кирәк. Менә аларны аерып күрсәтергә дә була. Аларның электрон версияләре белән Татарстан Фәннәр академиясенең сайтында танышырга мөмкин. Менә бер басма әле шушы көннәрдә генә Татарстан Фәннәр академиясе үзенең тузан җыеп яткан китапларын чыгара дип әйтеп куйды. Ләкин менә Хөсәенова Алина белән Минира, алар безнең яшь галимнәр, әле кандидатлык яклаган, үзебездә әзерләнгән галим-диалектологлар, Башкортстаннан килгән галимәләр, шунда югары белем алып бездә аспирантура үткән, бездә эшлиләр. Аларның хезмәтләре берничек тә тузан җыеп ята алмый, алар докторлар булганнан соң, моннан бер 20 елдан соң гына бу китапларга тузан төшәргә мөмкин. Кабат бастырылган хезмәт менә ул бердәнбер Дөрия Бәйрәмова Рамазан Бәйрәмованың хезмәте Рамазанованың, ләкин без аның бүгенге көндә актуальлеген югалтмаган яңа һәм әлеге кызларның яңа хезмәтләренә база булган, ул аларның фәнни җитәкчеләр дә иде, хезмәт буларак бастырып чыгару тиеш дип таптык. Менә шулай ук фәнни популяр басмалар арасыннан Аерым төбәкләр белән бәйле җыентыкларны да бүген телгә аласым килә. Әйтик, Тел, әдәбият һәм сәнгать институты безнең татарлар яшәгән барлык төбәкләргә комплекслы экспедицияләр оештыра. Менә соңгы елларда гына да шундый экспедицияләр бик күп төбәкләрдә уздырылды. Һәм шушы экспедицияләрдә җыелган материалларны 40 нчы, 50 нче, 60 нчы елларда безнең галимнәр шул төбәкләрдә булган, бүген архивта саклана торган материаллар белән берләштереп, без менә шундый җыентыклар чыгарабыз. Бу басмалар ни өчен кирәк? Алар билгеле бер төбәктә яшәгән халыкның рухи мирасын үзенә кайтарып бирү булып кабул ителә безгә. Моны төбәкне өйрәнү дәресләрендә, класстан тыш материаллар буларак, гомумән, һәр кызыксынган кеше файдалана ала. Әйтик, менә шушы көннәрдә генә без 2 томлык Башкортстан татарлары Стәрлебаш дигән китап бастырып чыгардык шушы милли мәдәни мирасыбыз сериясеннән. Әстерхан татарлары, Оренбург татарлары, Томск өлкәсе татарлары, Пермь татарлары барда, Чиләбе өлкәсе татарлары, Мари Эл татарлары, Новосибирск татарлары, Удмуртия татарлары һәм башка һәм башка китаплар. Менә алар бүген басылалар. Һәм Василь Гаязович, без инде Милли Шурадан һәм Бөтендөнья татар конгрессыннан әлеге китапларны төбәкләргә илтеп тапшыру, мөмкин булса бергәләп менә аларга презентацияләр ясау, һич югы шушы төбәкләргә тапшыру мәсьәләсендә сездән ярдәмгә дә өмет итәбез. Әлбәттә, менә соңгы чор ул электрон мөмкинлекләрнең күбрәк булуын күрсәтә, китап белән, газета, журналлар белән чагыштырганда. Һәм менә яңа шундый бер проектыбызны да бүген искә алып китмичә булмас. Ул Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институтының Татар халкының күренекле шәхесләре дигән өр-яңа электрон проекты. Анда инде Бакый Урманчы, Муса Җәлил, Гыйлем Камай, Илһам Шакиров һәм башкалар турында кыска метражлы татарча фильмнар күрсәтелә. Алар бүген 50-дән артык һәм YouTube каналында аларны дөньяның теләсә кайсы почмагында карарга мөмкин. Шулай ук бу институт турында сүз чыккан икән, Татарика 2.0, ягъни онлайн энциклопедия, ул безнең татар һәм рус телләрендә бер тигез дәрәҗәдә алып барыла. 2021 ел башында монда 16 мең язма урнаштырылды, 8 меңе татар телендә, 8 меңе рус телендә. Һәм бу мәгълүматларны гамәли чараларда да, матбугат чараларында да, интернет челтәрләрендә дә, мәгариф оешмаларында да файдаланырга мөмкин. Тагын бер электрон мәйданчыкны күрсәтәсем килә минем. Ул Татарстан Фәннәр Академиясенең сайтында ТАТЗ, ягъни татар теле зур электрон тупланма дигән портал. Бу портал бүген дөньяның бик күп төбәкләре һәм аерым алганда Россия Федерациясенең төбәкләрендә бигрәк тә мәктәп укучылары һәм яшүсмерләр тарафыннан бик еш кулланыла, гомумән кереп карау ягыннан бик еш кулланыла. Анда сүзлекләр дә бар. Шулай ук бүгенге менә җанисәп белән бәйле бәхәсле мәсьәләләргә бәйле аерым алганда Идел һәм Урал буе телләренең интерактив картасы бар, анда татар, башкорт, чуаш телләрен үз эченә алган. Корпуслар бар, Татарстан топонимнарының электрон каталогы бар, машина тәрҗемәчеләре, сөйләм синтезаторлары, тагын бергә күчерсәгез, менә шундый материалларны да файдаланырга мөмкин. Популярлык ягыннан тагын бер мәйданчык, шулай ук Россиянең теләсә кайсы төбәгендә файдаланырга мөмкин булган, шулай ук бик еш кулланыла торган мәйданчык ул Татарстан Фәннәр Академиясенең язма һәм музыкаль мирас фонды Мирасханә сайты. Монда Россиянең төрле төбәкләрендәге иң борынгы кабер ташларын да, борынгы китаплар һәм кулъязмаларны да, цифрга күчерелгән татар газета журналларын да әйтергә кирәк, бездә иң бай коллекцияләрнең берсе күрсәтергә мөмкинлек бар. Һәм менә 2 ел дәвамында безнең Мирастат дигән программа эшли, ягъни басма гарәп графикасындагы китапларны без программа ярдәмендә кирилл хәрефләренә күчерәбез. Һәм бүген инде галимнәр, шушыны эшләүче белгечләр киләчәктә, якын киләчәктә кул язмаларны күчерү программасы да эшләү мөмкин диләр. Бу безгә шулай ук Күп җирләргә чәчелеп яшәгән татар халкының милли мәдәни мирасын тупларга һәм сакларга мөмкинлек бирер дип уйлыйм мин. Тагын бер портал, Татарстан һәм татар халкының мәдәни мирасы порталы. Бәлки, Васил Гаязович, бу портал турында без махсус бер сөйләшү дә шурада оештырсак, яхшы булыр иде. Ул шулай ук дөнья буйлап чәчелгән татарлар өчен махсус эшләнә торган портал һәм бүген иң яхшы цифрлы мөмкинлекләрне исәпкә алып эшләнә торган порталыбыз. Һәм тагын бер мәгълүмат, менә безнең бу хакта инде еш сөйлибез. Татарларның борынгы тарихын, менә безнең Альфред Халиков исемендәге археология институты Урта гасырлар төрки-татар шәһәрлекләре дигән тема баш астында Татарстаннан читтә бик зур казу эшләре алып бара. Аларда бик кызыклы табылдыклар бар, матди мәдәният объектлары табылалар. Һәм без менә шушыларны әйләнешкә кертү ягыннан яңа җанисәп алдыннан яңа бер эш формасы эшләп җибәрдек. Мәсәлән, иртәгә Саратов шәһәренең тарихи паркында Үкек шәһәрен казу эшләре нәтиҗәләре, шундагы табылдыкларны күрсәткән күргәзмә ачыла. Шундый ук күргәзмәне, әле без бүген вакытын әйтә алмыйбыз, Татарстан Фәннәр академиясендә барлык казу эшләренең иң кызыклы нәтиҗәләрен күрсәтеп, күргәзмә итеп, менә яз көне Фәннәр академиясендә эшләтеп җибәрербез дип уйлыйбыз. Әлбәттә, Татарстанда менә фән һәрвакыт мәгариф белән тыгыз бәйләнештә бара һәм фәнни мәгълүматлар һәрвакыт мәктәп дәреслекләре һәм вуз дәреслекләренең нигезенә салыналар. Менә берничә мисал гына китереп үтәсем килә. 2020 елда Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты федераль стандартларга туры китереп, Туган тел буларак татар теленнән беренче, унберенче сыйныфлар өчен программаларны федераль исемлеккә, федераль реестрга кертте. Димәк, федераль Россия күләмендә татар телен туган тел буларак укытыла торган барлык уку йортлары бу программа буенча эшли ала дигән сүз. Һәм шушы көннәрдә, шушы арада без инде әдәбият программасында беренче, унберенче сыйныфларга Федераль реестрга кертербез дип уйлыйбыз, бу инде бу эш килеп чыгар кебек күренеп тора. Шуның белән бергә бүген беренче җиденче сыйныфларга туган тел, татар теле һәм беренче дүртенче сыйныфларга әдәбият дәреслекләре әзер. Алар республика мәктәпләрендә апробация үтәләр һәм иң мөхиме бу дәреслекләр алар безнең яңа буын Татар теле дәреслекләре яңа буын әдәбият дәреслекләре буларак тудырылдылар һәм бүгенге көндә Россиянең күп кенә субъектларыннан яңа буын милли тел, әдәбият дәреслекләрен эшләү буенча менә ярдәмне, фәнни-методик ярдәмне бездән алалар. Һәм менә шундый ук эш Сәлам дәреслекләре буенча һәм Адымнар мәктәбе өчен эшләнә торган дәреслекләр буенча Казан федераль университетында һәм Мәгарифне үстерү институтында да алып барыла. Димәк, мәгариф өлкәсендә Татарстанның соңгы берничә ел эчендә максатчан, системалы алып барган эшчәнлеге менә шундый яңа буын дәреслекләр, яңа буын программалар, аларны Россия күләмендә куллану мөмкинлеген тудыру буларак менә күрсәтелә ала торгандыр. Һәм соңгы берничә ай эчендә без инде онлайн дәресләр алып бару мөмкинлекләре, видео дәресләр эшләү белән дә шөгыльләнәбез. Болар турында да аерым бер сөйләшү булыр әле. Менә фән һәм мәгариф өлкәсендәге яңа проектлар, аларны күрсәтү, яңа китаплар турында сөйләшү, ул безнең Туган телләр атналыгында башкарылачак. Сезнең күз алдыгызда иртә, иртәгәдән башланачак мероприятиеләрнең планы, аларның һәрберсендә түгәрәк өстәлләр һәм аерым бер презентацияләр башкару күздә тотыла. Рәхим итеп, без сезне Фәннәр академиясенә, аның кече залына чакырабыз. Без бүген менә беренче тапкыр Җәлилнең 115 еллыгына багышлап, Җәлил фонды, ул бездә саклана. Бик зур мәгълүматларны Бауман урамына төшереп күрсәтергә әзерләгән идек. Кызганычка каршы, бер генә журналист та аны килеп фотога яки телевидениега төшермәде, бер генә журналист та күрмәде. Шуңа күрә килсәгез иде, күрсәгез иде, Татарстанда бик күп эшләр башкарылалар һәм алар халыкка барып җитсен өчен барыбер менә шундый арадашчылар да булырга тиеш, журналистлар, телевидение арадашчылары да булырга тиеш. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Дания Фатыховна. Әлеге слайдларны безнең шулай ук Бөтендөнья татар конгрессының рәсми сайтында урнаштырылачак. Безнең Милли шура әгъзалары өчен һәм төбәкләрдәге, чит илләрдәге татар оешмалары җитәкчеләре әлеге мәгълүмат белән сайтта да танышачаклар. Хәзер минем сүзне киләсе безнең эшче төркем, ул дини оешмалар эшчәнлеген координацияләү төркеме итеп билгеләнгән иде. Аның җитәкчесе Рафик Мөхәммәтша улы Мөхәммәтшин. Сүз сезгә. Мөхтәрәм җәмәгать, безнең өчен, барыбыз өчен дә билгеле инде, дини оешмаларны, дин әһелләрен Бөтендөнья татар конгрессы эшчәнлегенә җәлеп итү, шулай ук милләт өчен мөһим чараларда аларны актив катнаштыру бик мөһим. Чөнки 90 нчы еллар башында без беләбез инде, дин үзенә барды, милләт үзенчә үсәргә тырышты, проблемаларын хәл итәргә. Менә Бөтендөнья татар конгрессының бу өлкәдә инде шактый зур тәҗрибәсе бар. 2005 нче елны башланган инде ул тәҗрибә. Монда ислам диненең милләт язмышында тоткан урыны хакында беренче Бөтендөнья татар конгрессы конференция уздырды. Аннары инде җиденче елдан башлап Бөтендөнья татар конгрессы Изге Болгар җыенын оештыруда актив катнашып китте, аның төп оештыручыларының берсе булып китте. Һәм менә җиденче елгы съездда Дин эшләре буенча Бөтендөнья татар конгрессы каршында дин эшләре буенча комиссия оештырылды. Ә менә унынчы елда инде халык санын алу елы инде ул. Монда дин әһелләре форумында эшче орган буларак дини оешмаларның эшчәнлеген координацияләү советы оешты. Һәм менә бу бүгенге комиссиядә, әлбәттә, менә шушы эшчәнлекнең дәвамы була дип әйтергә мөмкин. Инде менә безнең бу юнәлештә торган проблемаларга, эшчәнлеккә килгәндә, чыннан да, менә дини оешмалар, дин әһелләре бүген инде милләткә мөнәсәбәтләре шактый үзгәрә дип әйтергә мөмкин. Инде без үзебезнең теге традицияләребезгә әйләнеп кайтабыз, чөнки революциягә кадәр инде дин белән милләтне аерып карау булмаган. Бүген дә менә шушы юлга әкрен-әкрен бастык дип әйтергә мөмкин. Ләкин менә Әлбәттә, бигрәк тә без Татарстаннан читтә яшәүче төбәкләр өчен менә татар телле вәгазьләр, татар телен алга таба менә шушы дини өлкәдә инде алып бару өчен шактый ярдәмнәр кирәк. Менә шул эшләгән эшләрнең кайберләрен генә әйтеп китәм. Әлбәттә, ул теге бу комиссия оешкач кына эшләгән эшләр түгел, инде ул эшләр күптәннән бара. Менә безнең Татарстан Диния нәзарәте Шура журналын чыгара ул квартал, һәр кварталда биредә инде һәрбер атнага әдәби телдә язылган имамнар өчен без вәгазьләр тәкъдим итәбез, алар аннан файдаланып үзләренең мәчетләрендә шушы дини вәгазьләрне укый алалар. Һәм чыннан да бу журнал ул Татарстаннан читтәге төбәкләр өчен бик популяр, аны алалар, укыйлар һәм аннан файдаланалар. Менә күптән түгел генә әле без ислам дине нигезләре буенча татар телендә инде әлбәттә ислам дине нигезләре дигән безнең өч еллык курслар бар. Ул Татарстан Диния нәзарәте тарафыннан оештырылган. Менә без аны хәзер онлайн курс буларак эшләдек. Бүген инде һәрбер теләгән кеше, һәрбер татар үзенең мобиль телефонына куеп, менә шушы онлайн курслар нигезендә ислам дине нигезләрен өйрәнә ала. Аннан соң менә безнең ун ел элек башлалып киткән зур проектыбыз, ул Без татарлар дип атала. Без ислам дине нигезләре курсларын киңәйтеп, аның бер компоненты буларак татар телен керттек һәм икенче компонент буларак инде татар тарихын керттек. Менә Диния нәзарәте бу проектны киңәйтеп, безнең Татарстан Республикасы ның җитәкчелеге дә аның белән кызыксынды. Без 100 мәчеттә менә шушы Без татарлар курсын хәзер уздырабыз. Һәм менә шуның нәтиҗәсе буларак инде ислам дине нигезләре онлайн бар. Без инде менә шушы дини компоненты көчле булган татар теле дәреслекләрен без инде безнең кафедра хакында соңрак әйтермен. Без инде онлайн курс буларак әзерләп бетерәбез һәм инде озакламый менә шушы Мәчетләр каршындагы курсларда, шулай ук татар телендә онлайн курслар аша өйрәнергә мөмкин булачак. Менә бик мөһим проблема, әлбәттә, инде ул дини дин өлкәсендә кадрлар әзерләү. Безнең Татарстанда инде мөмкинлекләребез бар. Безнең инде 8 мәдрәсәбез дә бар, югары уку йортлары да бар, Болгар академиясе дә бар. Менә безнең Россия Ислам институтында 45 төбәктән студентлар укыйлар. Без хәзер инде бакалавриат, магистратура һәм урта белем буенча дистанцион уку өчен мөмкинлекләр тәкъдим иттек. Һәм шуңа күрә инде безнең милләттәшләребез, Россиянең бик ерак төбәкләрендә яшәгән һәм чит илләрдә яшәгән милләттәшләребез уку йортларында инде дистанцион рәвештә дә белем ала алалар. Татар теле кафедрасы 5 ел элек без Россия Ислам институтында ачтык. Татар теле кафедрасының төп бурычы, әлбәттә, менә шушы татар телен дини оешмалар өчен яраклаштырып, күбрәк инде дини китаплардан файдаланып өйрәтүгә юнәлдерелгән инде. Һәм без дәреслекләрне чыгардык, дәреслекләребез бар. Менә шушы без татарлар курсында ул дәреслекләрдән хәзер файдаланалар. Һәм менә инде аның онлайн форматын да эшләп бетерәбез. Һәм без татар телле группаларда ниһаять ачтык, чөнки Бөтендөнья татар конгрессы бездә һәрвакыт булып килә, күптән түгел генә менә Данис әфәнде һәм шулай ук Бөтендөнья татар конгрессының башка хезмәткәрләре дә бездә килеп кафедра эшчәнлеге белән таныштык. Без хәзер инде еш очрашырга дип сөйләштек. Һәм татар телле группалар без менә бу уку йортын бу семестрдан инде эшләп китәләр. Без шулай ук менә башка төбәкләр белән дә эшне киңрәк җәелдерергә тырышабыз. Бигрәк тә Төмән, Ханты-Мансийский кебек төбәкләрдә безнең хәзер инде шунда чыгып, андагы имамнарны шулай ук татар телле курслар аша да укытуны инде берничә ел алып барабыз. Шуңа күрә дә менә сүземне тамамлап, безнең хәзер 3-4 июньдә татар форумы ул планга кергән инде, шулай ук Болгар җыены булачак. Һәм бу чара да безнең өчен бик мөһим. Ул чараның узып китүе генә түгел, менә безнең Бөтендөнья татар конгрессы каршындагы дини оешмаларның эшчәнлеген координацияләү советы без һәр ел инде менә бу форумга әзерлекнең эшен алып бара идек. Быел да иншалла менә һәр без аңа керештек инде. Чөнки нинди проблемаларны күтәрәбез, нинди секциялар эшләячәк, безнең бу форумда төп докладлар нинди проблема буенча булачак, кайсы төбәкләрнең без менә шушы дин өлкәсендә тәҗрибәләрен күрсәтәбез. Менә шушы юнәлештә без инде форумга әзерлек алдыннан зур эш алып барабыз. Быел да бу эш инде булачак. Аннан соң инде безнең киләсе елга билгеле булганча зур юбилей, 1100 еллыгы Болгар дәүләтендә ислам диненең рәсми рәвештә кабул ителүенә. Бу быел аңа әзерлек тә булачак. Һәм шуңа күрә менә бу эштә безнең бу комиссиянең эшчәнлегенең бер төп моменты булачак. Менә шуның белән сүземне тәмамлыйм. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Рәфкать Мөхәммәтшаевич. Киләсе безнең 5нче төркем аналитика һәм мониторинг. Аның җитәкчесе итеп тарих фәннәре докторы, Туган җир журналының баш мөхәррире Дамир Мәүләви улы Исхаков билгеләгән иде узган Милли Шура утырышында. Кыскача гына регламентны саклап, Дамир Мәүләвич, сүз сезгә. Мөхтәрәм җәмәгать, безнең комиссиянең эшчәнлеге әле башланды гына, ләкин ул яңа бер юнәлеш. Сез хәтерлисездер, декабрь аенда ук без экспертлар советы төзергә карар кылган идек. Шуңа күрә бу комиссия хәзер экспертлар советы формалаштыру һәм аның эшен җайга салу белән шөгыльләнә. Безнең якын арада эшләгән эшләрнең иң әһәмиятлесе ул халыкны исәпкә алу белән бәйләнгән эшләр. Бу бик катлаулы бер нәрсә булу сәбәпле, аны хәзер барыгыз аңладыгыз инде, ул татарлар өчен һәрбер исәп, халык исәпкә алу гел катлаулы булып килде, шулай калачак та. Чөнки безнең проблемный зоналар бар Россия эчендә. Безгә туры килде берничә юнәлештә эшне алып барырга. Узган елның беренче яртысында без формалаштырдык һәм аны ТНВ белән килештереп алып бардык бер серия тапшырулар. Без 24 татар тарихы буенча ТНВда тапшыру үткәрдек. Һәм аннан соң ул безнең эшләгән фильмнар нигезендә соңыннан анда килеп кушылды тарих институты галимнәре икенче ярты еллыкта 20 елның. Һәм алар бу эшне шулай ук шактый уңышлы алып китеп безнең кулдан тагы бер 10-нан артык фильм эшләделәр. Шуңа күрә Ркаил әфәнде әйтте монда, татар тарихы буенча популяр чыгышлар бар. Әмма алар хәзер Татарстан Яңа гасыр телевидениесының эчендә утыралар. Аларны ничек иттереп вакыт-вакыт бәлки кабатларга кирәктер, я бәлки дискларга салып аларны таратырга кирәктер. Бусы башка мәсьәлә. Ләкин без шушы фильмнар эшләгән вакытта тагы бер әйберне күрдек. Безнең яшь буын телевизорны бик карамый. Шуңа күрә без киңәшеп шундый фикергә килдек. Бер серия видеороликлар төшерергә. Бу мәсьәлә буенча без үзебезнең тәкъдимнәрне җиткердек Татарстан җитәкчелегенә һәм Татарстан ягыннан ярдәм алып, без узган ел ахырында план төзедек. Һәм ул план нигезендә без эшләргә тиеш идек 40 видеоролик. Ярты сәгатьлек якынча, кайберләре бераз озынрак. Һәм уңышлы рәвештә без ул видеороликларның инде 26-сын эшләдек, 20-че куелган. Алар төрле каналлар буенча таратылалар. Шул исәптән барысы бер юлы урнаштырылган Туган җир орг дигән безнең краеведлар форумында да бар. Аннан кереп карый аласыз, теләсә кайсыгыз. Бу видеороликлар катлаулы мәсьәләләргә багышланган һәм беренче чиратта бик каты эш алып барылды һәм алып барылачак. Урал буе Башкортстан юнәлеше буенча. Анда дискуссион мәсьәләләр бик күп. Чөнки теге яктан политехнологлар нык кына эш алып баралар. Һәм хәтта, мисал өчен әйтәм, хәтта алар соңгы вакытта шундай тезис ташладылар, мишәрләр башка халык икән дигән. Һәм ул юнәлеш буенча татарны таркату эшен алып баралар. Без менә чыгардылар, күп әйберләр эшләделәр һәм эш алып барыла да. Билгеле, менә бу роликлар мәсьәләсенә килгән вакытта аларны башкарып чыгу бик җиңел эш түгел, чөнки үзебезнең экспертлар ныклап уйларга тиешләр, аның кайбер мәсьәләләре катлаулы. Менә мисал өчен монда Дания ханым да әйтте, тарих институты эшендә әйттеләр. Дания ханым ияли чыгарган бер китап та искәрмәде элеккеләрдәге. Алар барысы да бик нык фундаменталь рәвештә нигезләнгән, шуңа күрә аны я ахмаклар, я безнең дошманнар шулай диләр. Безгә китапларны яңадан чыгарырга кирәк, булганнарын да һәм халыкка таратырга. Икенчедән, менә тарих институты эшләп чыгарган теге Уфа өязе буенча ревизия сказкалар буенча китап, ул шулай ук яхшы фундаменталь хезмәт. Ләкин кайбер кешеләр белмичә калдылар, ул китапны башкарып чыкты башта краеведлар. Кызганычка каршы, без ул кешеләрнең исемнәрен әйтә алмыйбыз, чөнки алар тегендә яшиләр. Менә шуңа күрә монда тарих институты гына башкарып чыккан эш дип карамагыз аңар. Анда бик күп кешеләр катнашты һәм безнең тырышлыкта керде аңар. Ул шуңа күрә ул хезмәтне без таратканда истә тотарга тиешбез, аның артында бар краеведлар хезмәте дә. Әйе, менә белергә һәм белеп кенә түгел, безгә әле уйларга кирәк була, ул кешеләрне соңыннан үзебезнең тарафтан бүләкләргә дә кирәк булачак. Алга таба бу сабыт конгрессның эше. Һәм менә тагы мин әйтеп китәргә уйлаган нәрсә, билгеле, безгә үзебезнең эшләгән менә бу эшләрне тарату мәсьәләсе дә бар. Менә карагыз, әле генә чыгардык китап, брошюра. Атала Татары Башкортстан история современность. Бу популяр рәвештә язылган хезмәт. Бездә эшләнде, тиражы 7500. Иң зур проблема хәзер ничек иттереп һәрбер татар авылына алып барып җиткерү. Кызганычка каршы, бу безнең өчен авыр проблема булып чыкты. Менә шуңа күрә сезнең яктан да ярдәм булса, кемнең туганнары, танышлары бар, авылларда утыручылар, без әзер ул китапны сезнең аркылы да таратырга. Шуңа күрә безгә бу яктан ярдәм кирәк. Аннан соң билгеле, менә без эшләрне эшләп бетерсәк, мин уйлыйм, менә без планда каралган 40 видеороликны февраль ахырына бәлки төгәлләрбез. Аннан соң мәсьәлә туа, алга таба нәрсәләр эшләргә. Менә аналитика эшләре буенча шөгыльләнгәндә без күрдек, безнең әле үзебезнең конгресс эшләрендә яхшырту мәсьәләсе бар. Чөнки бездә бик күп иске ысуллар кулланыла эшләүдә, ә яңа ысуллар кирәк хәзер. Шуңа күрә мин менә мөрәҗәгать итәм безне тыңлаучы урындагы җитәкчеләргә. Якын арада без уйлыйбыз сезгә мөрәҗәгать итәргә, тәкъдимнәр кирәк, конгресс эшен ничек яхшыртырга була дигән тәкъдимнәр җыярга кирәк безгә. Чөнки менә монда Ркаил әфәнде дә әйтте, бар яңа юнәлешләр без бик кулланмый торган. Чынлап та кайбер очракта бәлки безгә әллә кая барып йөрергә кирәк түгелдер, ә информацион чараларны кулланырга кирәктер. Күбрәк сеть, шунда утырып, шуның аркылы таратырга хәбәрләре һәм шунда хәбәрләрне алырга өйрәнергә кирәк. Ну, соңгы сүз итеп шуны мин шуны әйтергә уйлыйм. Бу аналитика һәм информация төркеме эшен дәвам итәчәк һәм без уйлыйбыз, алдагы дәвердә Эшли алырлык экспертлар шурасы булдыруны бурыч итеп куябыз үзебезгә. Шуңа күрә безнең хәтта шундый планнар бар. Россиядәге татарлар күп яшәгән төбәкләргә барып, анда урыннарда шундый экспертлар төркемнәре булдырырга һәм аларны безгә тоташтырырга. Безнең татар милләтенең баш мие бер җиргә җыелган булырга тиеш. Һәм менә елның икенче яртысында каралган конгресс эгидасында Фәннәр академиясе белән баш галимнәрне җыю форумы шулай ук шул эшкә хезмәт итсә яхшы булыр дип уйлыйм мин. Чөнки татарның интеллектуаль көчләре зур, әмма тиешенчә берләштерелеп бетермәгән. Ә инде безгә менә тәҗрибә күрсәтте, бигрәк тә Башкортстан юнәлешендә булган тәҗрибә. Бер төркем политтехнологлар да безгә каршы эшли башласалар, оешкан кыяфәттә безгә каршы тору авыр кайвакытта. Үзебезгә дә оешырга кирәк шуңа күрә. Һәм соңгы сүз, Башкортстанда эшләнгән татар башкорт халкы үсеш стратегиясен ныклап өйрәнергә кирәк. Ни өчен? Анда татарга каршы юнәлдерелгән пунктлар бар. Безгә аларны ныклап өйрәнеп, аңа анализ ясарга кирәк. Чөнки северо-западный диалект һәм шуның тирәсендә булган танцылар ул чынлыкта татар милләтенә каршы юнәлдерелгән. Һәм ул тирәнрәк ята. Менә әгәр дә игътибар итсәгез, бик хәзер тырышып, нугайлар, башкортлар һәм хәтта казахлар урта гасыр татар халкы юкка чыгарга тырышалар. Аның образын. Чөнки алар барысы да шул татар эченнән чыкканнар, ләкин аның исемен татар булуын теләмиләр. Һәрберсе дә бөек милләткә әйләнергә уйлыйлар. Безгә үзебезнең урта гасыр исемебезне, тарихыбызны һәм аның образын саклау өстендә эшләргә кирәк. Бу катлаулы проблема, аның тирәсендә Татарстан галимнәре һәм тарихчылар да берләшергә тиешләр. Бу алдагы бурычларның берсе. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Дамир Валерьевич. Сез әйткән татар галимнәре форумы менә Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан быел да шулай ук уздырылачак. Ул быел өченче мәртәбә булачак. Халык санын алу сентябрьгә күчү сәбәпле, без аның вакытларын үзгәрттек. Менә бу көннәрдә инде аның төгәл даталары билгеләнәчәк. Минемчә, аерым без әле киләсе Милли Шура утырышында бу форум турында аерым мәгълүмат тапшырырбыз. Безнең киләсе алтынчы эшче төркемнең исеме Татарлар яшәгән төбәкләрдә эшмәкәрлекне үстерү һәм икътисади багланышларны булдыру. Аның җитәкчесе итеп Бөтендөнья татар эшмәкәрләренә ярдәм итү ассоциациясе башкарма директоры Уразаев Фәрит Яскар улы билгеләнде. Сүз сезгә. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Безнең бу эшче төркем буенча 17 кешедән торган эшмәкәр тупланылды. 75 кеше арасыннан сайлап алынды ул Милли Шураның. Шуның нигезендә безнең 26 пункттан торган эш планы булдырылды. Һәм исеме җисеменә туры килергә тиеш. Без бу эшне оештырганда түбәндәге документларны кулландык. Беренчесе татарның гамәл стратегиясе, икенчесе Татарстан Республикасының 70-тән артык регионнар белән икътисади, мәдәни һәм фәнни юнәлештә договорлары, үзара килешүләре. Икенчесе, өченчесе Татарстан президент каршында ватандашлар координация советының документы кулланылды. Аннан соң инде безнең эчке туризм программасы кабул ителде, ул документ кулланылды һәм үзебезнең татар фермерларын җыю һәм эшмәкәрләрне җыю эш программалары кулланылды. Шунысын әйтергә кирәк, бүгенге көндә безнең иң беренче чиратта эш планына эләккән юнәлеш ул Ркаил әфәнде әйткән 7 регион турында бара. Идел буе регионнары турында бара. Без иң беренче меценатлык темасын күтәрдек һәм Казан журналы, Казан утлары журналы һәм Идел журналы белән Башкортстан, Оренбург, Пермь, Чиләбе, Төмән, Әстерхан төбәкләрендәге яшәгән эшмәкәрләрнең меценатлык, иганәчелек формаларын ачып күрсәтү юнәлешендә эш башлап җибәрдек. Икенчесе, Татарстан Республикасы күп кенә регионнар белән килешүләр төзү сәбәпле, без районы побратимы, ягъни шәһәрләр һәм районнар арасында төбәкләрнең эшчәнлеген, горизонталь элемтәләрне арттыру юнәлешендә эш башлап җибәрдек. Мәсәлән, Свердловск өлкәсендә безнең Полевской шәһәре һәм Әлмәт шәһәре арасында бу эшчәнлек договор килешүләре алып барыла. Әмма ләкин инде моңынчы 5 регион һәм шәһәрләр Свердловск өлкәсенең, Татарстан Республикасының шәһәрләре һәм районнары белән мондый килешүләр төзелгән иде. Бу нәрсә бирә? Бу турыдан-туры мәдәният өлкәсендә, спорт өлкәсендә, фән өлкәсендә, икътисад өлкәсендә багланышлар урнаштыру. Бигрәк тә бүген инде без режимы онлайн дибез. Әйбәт, бу юнәлештә яңа технологияләр мөмкинчелеге һәм бу хәрәкәт зурдан куелырга тиеш. Һәм без бу юнәлешне үзебезгә эш юнәлеше итеп билгеләдек. Әйтергә кирәк, икенчесе безнең ватандашлар, күчеп кайтучылар. Бу проблема, үзегез күрәсез, дөньядагы хәлләрне, ул көннән-көн кискенләшә һәм артачак. Һәм шуңа күрә без бер төркем, эшче төркем белән Лаеш районында Күрше авыл дигән яңа татар авыл проекты темасын күтәрәбез. Һәм бу мөмкинлек бирер безнең ватандашларыбызда да күчеп кайтырга теләгән Татарстанга бу проектларда катнашырга. Һәм бу проектның үзенчәлеге шунда, анда бөтен яшәеш, оешу халәте һәм яңа технологияләр бу татар авылы буларак формалашу. Шуңа күрә уйлыйм, бу проект киләчәктә башка регионнарда да таралырга тиеш. Икенчесе, өченчесе безнең туриндустрия. Татарстан бик матур эшләп киткән бу юнәлештә, әмма ләкин соңгы елда 52%-ка бу туриндустрия юнәлеше җимерелде. Һәм әйтергә кирәк, яңа программа, ул инде перезагрузка дип атала, эчке туризм темасын зурдан күтәрү. Бу юнәлештә дә кызыклы гына эшләр башкарыла. Безнең Башкортстанда, Татарстанда, Ульянда, башка Самара өлкәләрендә, Себер якларында шушындый туристик, этнотуристик майданчыклар, майданнар барлыкка килә башлады. Һәм без, Алла бирсә, 19 февраль көнне Булгарский застав дигән проект буенча, ул Ульян өлкәсендә эшләнгән, түгәрәк өстәл оештырачакбыз Сембер бизнес клубы белән. Һәм инде монда Татарстанга якын регионнар белән эш итүне күз алдында тотабыз. Бигрәк тә бу юнәлештә Чуашстан белән, Самара белән, Ульян белән, Марий Эл белән, Башкортстан белән юнәлешләр билгеләнгән һәм киләчәктә бу юнәлешләр үзенең международный проект Татар тур дигән проект аркылы чагылышын табыр. Тагы бер юнәлешне без үзебезгә алдык, ул кооперация юнәлеше. Татарстан бу проблеманы зурдан куя, зурдан күтәрә. Безнең Казандагы кооператив институтта бар. Без алар белән бик тыгыз багланышта эшләр алып барабыз. Әле узган атнада гына шулай ук меценатларга багышланган конференция уздырдык, балаларны һәм студентларны чакырып, чөнки школьный, студенческий, потребительский кооператив темасын зурдан куярга кирәк булачак. Шул ук кооператив институт белән эшләгәндә без монда регионнардан үзебезнең балаларыбызны да укырга кертү юнәлешендә эш алып барабыз. Конкрет һәм әйтергә кирәк, кооперация юнәлешендә тагы бер проект эшләнелде. Бу Марат Готовичның үтенече буенча Зур татар авыллары ассоциация дигән проект эшләнелде, концепциясе. Һәм без уйлыйбыз бу проектны киләчәктә менә бу татар авыллары форумыннан соң хәрәкәткә кертергә. Чөнки бар бик зур татар авыллары һәм аларның тәҗрибәсе бүгенге көн күзлегеннән чыгып караганда һәм ул кооперациянең бер формасы. Тагы шунысын да әйтергә була, бүгенге көндә безнең Сәламәт милләт дигән проектыбыз. Без аны инде күптән башлаган идек. Бүгенге көндә аның яңа формаларын әйтәбез. Затлы азык дигән интернет-магазин системасы темасы куелды һәм бүгенге көндә Дикорос бу Төмән өлкәсендәге сәламәт азыклар темасы Татарстанга кую буенча, шулай ук Акбарс хоккей командасы һәм Тинторин компаниясе аркылы спортсменнарга сәламәт азык темасы күтәрелә һәм бу эш алып барыла. Бүгенге көндә без шулай торгово-промышленный палата дибез. Аның белән килешү нигезендә муниципалитетларда Татарстанның төзелгән икътисади зоналар, промышленный зона, алар белән эшчәнлекне дә алып барабыз. Иң беренчесе Дрожжиной районы белән уздырылды сәүдә палатасында һәм әйтергә кирәк, анда без Ульян өлкәсеннән, Чуашстаннан һәм башка регионнардан да иптәшләрне, предпринимательләрне катнаштыра алдык. Монда шулай ук безнең сәүдә һәм икътисади Татарстанның вәкилләре дә бик актив катнаштылар. Шул ук вакытта безнең Агентство инвестиционного развития бу оешма белән дәген эш планнары бар һәм беренче мәртәбә без алар белән менә Татарстанның 100 еллыгына 100 проект дигән темада катнаштык һәм бу эшне дәвам итәргә алар тарафыннан теләк бар һәм безнең тарафтан да теләк бар. Һәм тагы бер проект әзерләнә. Без инде 31 марттан 2 апрельгә уздырабыз. Татар эшмәкәрләре, фермерлар татар авылларыннан җыелачаклар безнең Казанга. Һәр ел, һәр елны җыела торган юнәлеш. Монда инде без зур выставка ярмарка әзерлибез. Бүгенге көндә 74 хозяйство субъектка хатлар китте, ул 33 регионнан. Татар базары дигән яңа проект. Без бу проектны комплектовать итеп, Мөслимдә узачак бөтен Рәсәй татар авыллары Сабан туена алып чыгарга әзерлибез. Һәм киләчәктә бу проект традицион Мөслим татар базары проекты буларак кереп калырга тиеш һәм башка регионнарда да шушы ук проектлар белән чыгарга кирәк булачак. Шунысын да әйтергә кирәк, аннан тыш инде без Татбизнес дигән домен әзерләдек. Анда без җыйдык бүген татар мөхитен булдыручы сайтлар төркеме. Ул 114 сайт булачак. Аның информацион, культурологик һәм экономик блоклардан тора торган. Бу сайтлар бүген, Аллага шөкер, татар дөньясында бар, ул чәчелеп ята иде. Без аны бу доменга туплыйбыз һәм тагы бер юнәлеш, тагы бер катлам. Бу астагы катлам төркемнәр катламы. Һәрбер татар авылында бүген икешәр, өчәр төркем или сайт бар. Бигрәк тә бу төркемнәр Татарстанда һәм Башкортстанда һәм менә шушы Идел буенда урнашкан 7 регионда. Боларның һәрберсен туплап алырга була. Менә кечкенә генә пример. Без үзебездә дә андый төркемне булдырдык авылда. Һәм бу төркем ул как просветительский теге киләч мәгърифәтчелекне алга сөрә торган төркем. Шунда без татар Бөтендөнья татар конгрессының гамәли стратегиясен куйдык татар телендә. Аны бүгенге көндә 600 кеше кереп укыды. Ә мондый меңләгән төркемнәр бирә безгә бик җиңел оператив дәрәҗәдә эшләргә. Тагы шундый ук безнең җанисәп алдыннан Бөтендөнья татар конгрессының узган утырышында мөрәҗәгате булды. Аны да куйдык. Аны да бүген 400 кеше кереп укыды. Шуңа күрә кайбер вакытта без кайдандыр эзлибез, әмма ләкин бөтен нәрсә дә безнең аяк астында ята. Кайбер вакытта үзебезнең итәкләребезне җыеп, фикер йөртсәк, бу әйберләргә керә алыр идек. Һәм инде фән юнәлешендә ике әйбер эшләнә безнең ассоциация төркем тарафыннан. Беренчесе Кама аръягы татарлары тарихыдан яңа монография әзерләнә. Һәм икенчесе Морат Рәмзинең 100 ел элек Коръәнне тәрҗемә кылган нөсхәсе кайтарылды Татарстанга. Аны бүген кириллицага тәрҗемә итеп, Алла насыйп итсә, киләчәктә институтлар белән берлектә бастырып чыгарырбыз дигән фикердә торабыз. Барыгызга да бик зур рәхмәт, саулык, сәламәтлек булсын, эшегездә уңышлар һәм бергә эшләргә насыйп итсен. Рәхмәт, Фәрдәс Кәләч. Киләсе безнең соңгы менә җиденче эшче төркем ул массакүләм мәгълүмат чараларында күтәрелгән менә әлеге мәсьәләләрне яктыртуга бәйле. Аның җитәкчесе итеп Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең генераль директоры Әминов Илшат Юныс улы билгеләнде. Ләкин аның катнаша алмау сәбәпле, Бөтендөнья татар конгрессыннан җаваплы итеп идарә җитәкчесе билгеләнде Шәйхиева Гөлназ Фердинанд кызы. Сүз сезгә. Хәерле көн барыгызга да. Мин кыскача гына әйтеп китәм, вакытны күп алмыйм. Безнең башкарылган эшләр барсы да Бөтендөнья татар конгрессының рәсми сайтында урын ала килә. Һәм безнең яктырта торган, үзебезнең кулда булган Татарлар газетасы бар. Тагын шуны әйтәсем килә, безнең менә шушы башкарган барлык эшләребезне күрсәтеп бара торган, яктыртып бара торган, инде ул татар татар конгрессының үзенеке дип әйтә торган, дип әйтергә була, татарлар тапшыруы Татарстан Яңа гасыр телевидениедә чыгып килә торган. Ләкин менә бер нәрсә генә борчый, Татарстан Яңа гасыр каналында аның вакыты 23 кенә минут. Һәм менә бу караучыларның теләкләре, әгәр дә ул тапшыруның вакытын бераз озынайтып булмас микән дигән. Менә бу халыкның соравы, әлбәттә, Илшат Юнысович үзенә барып җитәр. Аннан соң бар безнең Халкым минем дигән тапшыруыбыз, монысы безнең конгрессның үз тапшыруы. Һәм менә халык санын исәпкә алу белән дә бәйләргә кирәк инде. Быел ел башыннан конгресс тарафыннан Башкортстанга барып ике тапшыру әзерләнде Башкортстан буенча һәм, әлбәттә, бу эзлекле булачак һәм бу тапшыруларны әзерләү дәвам итәчәк. Менә Дамир абый әйтеп китте, татар галимнәре белән безнең Татарстан Яңа гасыр телевидениесендә тапшыруларыбыз барды. 40-ка якын тапшыру эфирга чыкты һәм бу дәвамлы булачак. Таяну ноктасы бу очракта безгә ярдәмгә килә һәм аның Точка опоры дигән рус телендәге варианты да барлыкка килде. Бу инде татар телен теге начар белгән, Милләттәшләребезгә дә шунда аңлату эшләре, әлбәттә, үзенең файдасын бирми калмас. Аннан соң без Татар информ мәгълүмат агентлыгы белән ныклы эш алып барабыз, бергә эшлибез. Менә бүген безнең бу утырыш туры эфирда бөтен татар дөньясына җиткерелә, чөнки ул Татар информ мәгълүмат агентлыгы порталында һәм Бөтендөнья татар конгрессының рәсми сайтында турыдан-туры барып, шулай ук башка милләттәшләребезгә дә җитешер дип уйлыйбыз. Безнең тарафтан башкарылган, менә әле яңа гына без тәмамлап киләбез, Солдат альбомы дигән бәйге оештырган идек. Безнең монда 780 нән артык эш катнашты. Бу үз эченә Татарстан, Россиянең Пенза, Курган, Ульяновск, Киров, Свердловск, Ханты-Мансый автономияле округы һәм Белоруссия, Кыргызстан республикаларын үз эченә алды. Менә бүгенге көндә сайтта бу башкарылган эшләргә тавыш бирү бара. Алла бирсә, 20 көнне без аның нәтиҗәсен күрсәтербез. Шулай ук Әниемнең җылы кочагы дигән бәйгебез башланып китә. Монсы Әниләр көне уңаеннан. Бу да халкыбызны тагын бер тапкыр уятып, берләштерүнең бер мәйданы буларга тиеш дип саныйбыз. Тәртип радиосы белән берлектә әни без бер кыз бала җыр чыгарган халык телендә Гөлшат апа Зәйнәшева сүзләренә багышланган җырның флешмобын эшләдек. Бу чарада безнең катнаштылар Америкадан, Кипрдан, Төркиядән, Франциядән, Үзбәкстаннан җырчыларыбыз һәм Татарстан җырчылары. Алла бирсә, без аны менә бергә берләштереп, видео форматта караучыларга, тыңлаучыларга җиткерәчәкбез. Ватаным Татарстан газетасы белән берлектә безнең бара ике рубрика. Аның берсе Җан исәп дип атала, икенчесе Милләттәш дигән рубрикалар. Алла бирсә, бу эшләр дә дәвамлы булачак. Менә кыскача шулар. Без милли тормышта булган һәрбер эшне яктыртып барырга тырышабыз. Чөнки безнең үзебезнең видеостудиябез бар. Һәм булдырылганча үзебез дә эшләп, сюжетларны без татарлар тапшыруына җибәрәбез һәм, әлбәттә, алар телевидение аша халкыбызга җиткерелә килә. Минем бер тәкъдим бар иде. Монда Илшат Әминов үзе юк. Менә бу ике яңа тапшыру 7 дней плюс точка поры. Минемчә, әзрәк бара хаотик рәвештә. Аның концепциясе юк кебек. Теге урамнан кемне табып алып кергәннәр, шуны утырталар да, шуны сөйләтәләр кебек. Миндә шундый хис туа. Шуңа күрә минем менә тәкъдим бар. Бер монда бәлки җыелып әзрәк фикер алышырга. Әлбәттә, хәзер әле безгә эшләргә мөмкинлекләр бар алга таба. Әле халыкны исәпкә алуга да ярты ел вакыт бар хәзер безгә. Ничек итеп яхшыртырга бу әйберләрне? Нинди мәсьәләләргә күбрәк игътибар итәргә, кемнәрне чакырырга? Чөнки әзрәк кешеләрне алмаштырырга кирәк минемчә анда. Бер үк кешеләр гел әйләнә төрле урыннарда. Шундый тәкъдим бар. Монысын Илшат Юнышка җиткерербез. Тагын бер генә әйтеп бетермәгән сүзем калган. Безнең менә Татарстандагы газета-журналларның баш мөхәррирләре белән Россия регионнарына пресс-турларыбыз башланып китәчәк. Аның беренчесе булачак Самар өлкәсенә. Аннан соң апрель аенда, Алла бирсә, Ижевскида узачак Яңарыш газетасының 30 еллыгы уңае белән берлектә без татар журналистларын җыеп медиафорум үткәрергә дә планлаштырабыз. Монысы да тормышка ашыр дип уйлыйбыз. Һәм инде безнең март аенда Татарлар газетасының 10 еллыгы бу зур форматта халкыбызга җиткерелер. Мәгълүмат өчен рәхмәт. Безнең шулай итеп эшче төркемнәрнең кыскача гына булса. Дамир абый, син бер үк кешеләр дисең, ул Мәскәү телевидениесе ачып бара, һаман шул бер үк теге ни, Кыскача гына дигәндә, рәхмәт тәкъдимнәрегез өчен. Монда теге телевидениега реклама калмады инде. Телевидениенең эше турында сөйләп утыру ул бер яктан мәгънәсез дә була, чөнки карарга кирәк. Алдында барысы да тамашачылар алдында. Шуңа күрә аның турында күпләп сөйләү утыру кирәкмәс, әмма ләкин менә алдагы ярты елны хәзер әйтик инде, берникадәр безнең эшнең планнар, эш планнарына үзгәрешләр һәм өстәмәләр кертү турында сөйләшергә кирәк дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, без безнең Данис әфәнде белән менә монда җыелып ноябрь ахырында сөйләшкәндә, без инде апрель белән ябарга җыенган идек бу халык санын исәпкә алуны һәм безнең Фәннәр академиясе белән дә, институтлар белән дә экспертлар барысы да шушы вакытка, шушы санга туры китереп без инде чыгышларны билгеләгән идек. Менә без апрельдән соң хәзер ничек эшләячәкбез, менә шул турыда безгә уйларга кирәк. Чөнки безнең галимнәр тарафыннан тәкъдим ителгән темалар, алар инде барысы да менә түгәрәк өстәл һәм ток-шоу форматында эшләде һәм ахырына якынлашып киләләр. Без ул кешеләрне башка белгечләр белән алыштырабызмы, юкмы, менә шушы юнәлештә әле эшлисе эшләребез бар. Тәкъдим ителгән фикерләрне, Дамир әфәнде, мин җиткерермен конкрет редакторларына, Сидней Плюска. Ни өчен бер генә кешеләр дигәндә, бер никадәр генә үземнең генә фикеремне өстәп әйтәсем килә. Бигрәк тә менә бу татар телле белгечләр арасында һәм дә бигрәк тә политтехнологлар юнәлешендә, кызганычка каршы, безнең чиксез түгел андый кешеләребез. Шуңа күрә сез дә инде, тамашачылар да, бәлки аптырау сүзләре була торгандыр, ни өчен менә без бик еш күрәбез менә кайбер йөзләрне дип. Әмма ләкин миңа калса, шул ук үзәк каналларны да карасак, анда куелган төпле йөзләр, алар менә экраннан китмиләр. Шуңа күрә әгәр дә ул кешенең фикере бар икән, әйтәсе фикере үтемле икән, ул кешеләрне, минемчә, кабатлаулар теге тамашачыларга хилафлык килми торгандыр. Рәхмәт. Тәкъдим кабул ителде. Дамир Валерьевич, мин тәмамларга тәкъдим итер идем. Тәмамларбыз. Ркаил әфәндегә мөрәҗәгать бар монда. Инде андый сорау да куйдылар. Кайда безнең 350 язучы дигән, менә бу эшләрдә катнаша торган. Яхшы булыр иде шуны илтеп тапшырырга җитәкчелеккә Язучылар союзының. Алар да катнашсалар бит зыяны булмас иде. Алар все-таки грамотный кешеләр барысы дагын, башларында фикер бардыр дип уйлыйм. Мин бу сорауга җавап бирәм хәзер. Беренчедән, безнең 350 язучы юк, 350 аңардан кимеде инде ул. Менә бу соңгы елда бик күп өлкәннәребезне дә югалттык. Ул Язучылар союзы әгъзалары. Аерма бик зур. Язучы белән язучы белән членнар арасында. Икенчедән, безнең шушы Язучылар союзы членнары әгъзалары арасында бик өлкән яшьтәге кешеләр күп. Аларның күбесе авырый. Шуңа күрә, ләкин барыбер бер 50-60 аягында басып тора торган, йөри торган кешеләр бар. Ул шулай ук зур көч. Ул бит почти бер институт, 50-60 кеше. Әйе, шулай дөрес. Тәкъдим кабул ителде, рәхмәт. Рәдиф Ркач, 2 минут. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Мин бүгенге көндә 50 меңнән артык студент укый торган Казан федераль университетын бүгенге көндә шуның вәкиле буларак катнашам бүгенге утырышта. Беренчедән, Милли шура әгъзаларына, җитәкчелеккә, Бөтендөнья татар конгрессына, Бөтендөнья татар конгрессының Россиянең төбәкләрендәге һәм башка илләрдәге төбәк җитәкчеләренә, активистларга рәхмәтебезне җиткерәсем килә. Без барыгыз белән дә бик тыгыз элемтәдә, шактый нәтиҗәле эшлибез дип әйтәсем килә. Икенчедән, әлбәттә, мин бүген чыгыш ясаган барлык милләттәшләребезнең фикерләренә кушылам, хуплыйм, ләкин берничә тәкъдим бар. Беренчесе, әлбәттә, безнең Ленария Радиковна җитәкли торган яшьләр форумы шактый актив эшли. Ләкин, миңа калса, безгә бигрәк тә бу этапта бу юнәлештәге эшчәнлегебезне тагын да көчәйтергә кирәк һәм эш формаларын да, миңа калса, үзгәртергә кирәк. Күреп торабыз, илебездә һәм илебездән тыш вәзгыять шактый катлаулы. Без күрәбез, мәктәп укучылары да, яшьләр дә бүгенге көндә шактый сәяси активлык күрсәтә башлады. Безгә, миңа калса, һичшиксез бу мәсьәләләр турында уйланырга кирәк. Минем фикеремчә, республикабызда бүгенге көндә яшьләр белән эшләү министрлыгы эшләп килә. Алар да әлеге эшчәнлеккә актив катнашып китәргә тиештер. Без яшьләр белән эшлибез, студентлар белән эшлибез. Миңа калса, киләчәк эшчәнлектә югары уку йортлары һәм андагы студентлар белән дә безгә эшчәнлеккә аерым игътибар бирергә кирәк. Моннан тыш бүген Дания Фатыйховна бик матур итеп республикабызда фән, мәгариф үсеше турында чыгыш ясады. Ләкин бу чыгыш нишләптер бер яклы гына булды. Бу нигездә Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе эшчәнлеге турындагы чыгыш булды. Ләкин моннан тыш Безнең республикабызның югары уку йортларында, шул исәптән Казан федераль университетында әлеге юнәлештә шактый зур һәм нәтиҗәле эшчәнлек алып барыла. Әйе, Аллага шөкер, безнең Фәннәр академиясе структурасында инде диссертацион совет эшли башлады. Бу икенче диссертацион совет. Безнең Казан федераль университетында инде мондый совет эшләп килә һәм киләчәктә дә ул эшләячәк. Моннан тыш, бүгенге көндә безнең университетыбызда 800 ләп бала татар телендә белем ала. Ләкин минем нәрсәгә игътибар итәсем килә, кызганычка каршы, безнең башка төбәкләрдән, бигрәк тә татар теле әдәбияты юнәлешенә укырга килүчеләр саны ел саен кими бара. Бу барыбыз өчен дә уйландыра торган, миңа калса, фактлар, алар буенча безгә бергәләп уйланып шырга һәм тиешле эшчәнлекне алып барырга кирәк. Фән өлкәсендә, мәдәният өлкәсендә, шулай ук университетыбызда һәм республикабызның башка югары уку йортларында шулай ук әйтеп бетергесез зур эшләр башкарыла. Алар турында да, миңа калса, киләсе утырышларда безнең милләттәшләребезгә җиткерергә кирәктер. Мин инде форсаттан файдаланып, бигрәк тә чит төбәктә яшәүче милләттәшләребезгә мөрәҗәгать итәсем килә. Инде яңа 2021 уку елына кабул итү шартлары расланды. Бүгенге көндә һәрбер югары уку йортының сайтында 21 елда кабул ителә торган белгечлекләр турында мәгълүмат бирелде. Игътибар итсәгез иде һәм балаларыгызны, оныкларыгызны, туганнарыгызны, дусларыгызны Казанга, безнең югары уку йортларына җибәрү юлларын карасагыз иде. Безнең Бөтендөнья татар конгрессы һәм республикабыз хөкүмәте һәрвакыт безнең милләттәшләребезгә ярдәм итеп тора. Быел да, миңа калса, нәкъ шундый ук эшчәнлек оештырылачак. Бу мөмкинлектән файдалансагыз иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Күтәрелгән мәсьәлә бик дөрес, Рәдиф Фикәтович, безнең бер тәкъдимебез бар. Менә безгә киләсе айны аерым Zoom аркылы, ВКС аркылы татар оешмалары җитәкчеләре белән кабул итү кампаниясе турында Казан федераль университетында аерым норматив актларны, регламентларны билгеләп, ЕГЭларны дөрес сайлау юнәлешендә менә бу аерым без аерым киңәшмәне уздыруны тәкъдим итәр идем. Бу эштә дә безнең белән бергә катнашсагыз бик дөрес булыр иде. Бер өстәп кенә әйтәсем килә Рәдиф әфәндегә. Менә без сөйләдек инде, шушы җан исәбе алу, ул шул бер кузгалып алабыз 10 елга бер дигән сыман. Әлбәттә, ул даими рәвештә барырга тиеш эш, монда эш татарлыкны саклау турында. Яшерен батырын түгел, менә Рәдиф әфәнде әйтте, чыннан да безнең хәлебез бик аянычлы бит тел мәсьәләсендә. Теле юкның иле юк дигән элекке заманда безнең бабайлар. Шуңа күрә менә бу татарлар күпләп яши торган төбәкләрдә, шәһәрләрдә дип әйтим, ниндидер хосусый мәктәпләр ачарга, булышырга тиеш дип уйлыйм мин конгрессны. Әлбәттә, теге әбиләр ансамбле дә кирәк. Аларга бит инде сез шактый булышасыз, теге костюмнар, ниләр белән, анда йөзәр меңнәр, әллә ничә йөзәр меңнәр. Ә менә бу хосусый мәктәпләр, аны белмим мин, мәчетләр каршындамы ул? Мин Татарстанда димим, Татарстан читтә турында сүз бара. Менә шундый якшәмбе мәктәпләреме, менә шул юнәлештәрәк эшләргә кирәк. Чөнки мәктәп системасы булмаса, безнең киләчәгебез юк дигән сүз. Һәм соңыннан менә бу университетка да беркем килмәячәк, чөнки татар телен белмәгәч ул киләлми бит инде анда. Безнең ул болай да бит бит инде шаккатмалы нәрсә, БД БДИме әле, ЕГЭ бердәм дәүләт имтиханы. Ну, татар, менә татар теленә бүлегенә килә икән, ул кеше дөресен генә әйткәндә аның урта белеме юк. Ул бит татар теле һәм әдәбияты буенча бердәм дәүләт имтиханын тапшырмаган. Ул монда килеп тестлар үтеп үтәргә мәҗбүр була һәм башкалар һәм башкалар. Бу бит инде гомумән абсурд нәрсә. Аны мин нидә дә сөйләдем инде, Дәүләт Советында да, ләкин без ул Мәскәүне бер адым да бу мәсьәләдә артка чигендерә алмыйбыз, кызганычка күрә. Бик зур рәхмәт. Чөнки аның төбендә нәрсә ятканын алар бик яхшы белә. Хөрмәтле Милли Шура әгъзалары, җәмәгать, тәкъдимнәр яңгырады. Әлбәттә, монда яңгыраган фикер тәкъдимнәр, эшче төркемнәрне мәгълүмат өчен рәхмәт. Монда яңгыраган һәрбер фикерләр дә, тәкъдимнәр дә инде моңа кадәр дә эшләнде, эшләнәчәк тә. Бөтендөнья татар конгрессының узган елны кабул ителгән планында да ул каралды. Ул Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты тарафыннан өзлексез рәвештә, системалы рәвештә гамәлгә ашырыла бүгенге көндә. Бөтендөнья татар конгрессының Милли шурасының чираттагы утырышын без 31 март, 1-2 апрель көннәрендә нә билгеләнгән Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Минниханов катнашында 9-нчы Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре җыены кысаларында узачак. Без әле төгәл вакытын һәм көнен сезгә хәбәр итәрбез. Әлеге билгеләнгән юнәлешләрдә эшне, әлбәттә инде, дәвам итәбез. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт, катнашканыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр.